музыкальный комплекс «Пирамиды». Хочу поблагодарить моего друга, партнера, организатора Айдара за то, что вот 7-й год нас приглашает, призывает, организует такой праздник борьбы, праздник культуры, искусства, где могут молодые певцы показать, проявить себя. Я желаю всем комфортного просмотра, борцам, чтобы показали динамичную зрелищную борьбу. Пусть победит сильнейший, бәйрәм белән батырлар кеше калсын. Матурлыкларыгыз өчен зур рәхмәт, Хәлим Хәмитович. Сүз Ленар Фәрит улы Нургаяновка. Хәерле көннәр, исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Чыннан да инде менә республикабызда бик каты көчле бураннар була. Шуңа карамастан, Әгерҗе районында буранга карамастан менә килеп җиттек калабызга, баш калабызга, Казанга. Без инде менә 7нче мәртәбә манзара үткәрелсә дә, Әгерҗе районы белән берлектә үзебезнең Әгерҗе районындагы үскән, туган батырларыбызны алып килдек менә шушы төп чыгышуга, манзарага. Без дә инде 10 батырыбыз белән көрәшәчәкбез, үзебезнең көчебезне, милкәтебезне күрсәтәчәкбез һәм дә инде җиңүче булыр дип уйлыйбыз. Хөрмәтле дуслар, кадерле кунаклар, мин дә әйтеп китәсем килә. Әгерҗе районы белән тиккә бәйле түгел, без инде бик нык сөенәбез, бик нык горурланабыз. Үзебезнең якташыбыз белән ул Айдар Рафат улы Шаймарданов белән. Айдар Рафат улы, сезгә бик зур рәхмәт менә шундый матур бәйгене үткәргән өчен. Киләчәктә дә шулай итеп бергәләп җыелышып, үткәреп, шушы татар халкының йөзек кашы булган көрәшне саклап калып, тагын да аны күтәрергә. Рәхмәт бик зур. Зур рәхмәт, Ленар Фәритович. Сүз Нурия Минәхмәт кызы Хашимовага бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, кылучылар, хөрмәтле безнең көрәшчеләребез. Сезне бүген чыннан да инде матур бәйрәм. Барыгызны да Татарстан Республикасы Рәис администрациясе башлыгы Әсгать Әхмәт улы Сафаров исеменнән, үземнең исемемнән чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәм. Чыннан да безнең көрәш инде ул безнең милли татар халкының сабан туйларының күрке булган милли көрәш. Бу көрәшне, бу тәрбияви чара дип әйтәсем килә. Яшь буыннарга шушы матур көрәшне күрсәтү, шушыны дәвам итү, ул бер зур матур эш. Без телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне күрсәтергә, аларны буыннардан буыннарга бирергә тиешбез. Бу безнең бурычыбыз. Инде безнең көрәшчеләребезгә хезмәтләре өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Алар безнең республикабызны төрле җирләрдә күрсәтәләр һәм алар лаек итеп күрсәтәләр. Сәламәт булыгыз, гаиләләрегездә иминлек булсын, илләребез тыныч булсын. Безнең республикабызда нинди генә юнәлешне алсак та, һәрбер юнәлештә үзеңне күрсәтергә бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Бүген шәһәр белән авылны, шәһәр белән авыл безнең тигез. Авылда да, шәһәрдә дә шул ук мөмкинчелекләр. Чыннан да безнең көчле рәисебез бар, безнең тырыш булган халкыбыз бар. Безгә тырышырга, бергә эшләргә, үзебезнең илебезнең патриотлары булып яшәргә насыйп булсын. Уңышлар сезгә бәйрәм белән барыгызны. Татарстан Республикасында спорт һәм мәдәниятне саклау һәм үстерүгә зур өлеш керткән шәхесләребезне тәбрикләү мизгелләре дә килеп җитте. Манзара премиясының дәрәҗәле бүләге Әгерҗе муниципаль районы башлыгы Ленар Фәрит улы Нургаяновка тапшырыла. Манзара премиясының дәрәҗәле бүләге Татарстан Республикасы Рәисе башындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Минәхмәт кызы Хашимовага тапшырыла. Айдар бит ул безнең бик хитрый. Нурия ханымның димәсендәге искә төшеп торсын әле көрәшендә. Я уйларсыз ничә аңа көрәш буйсы. Ул аның тоже не подходы бар. Район хакимияте башлыгы да бу мәсьәләне алып кайта. Бүлмәдә күрсәтеп тора, көрәшне үстерергә кирәк икәнен әйтеп тора. Анда Айдар мәйтәм ничә без Әгерҗе районы белән башлыйбыз. Ерак районда әйтеп карыйм, мин аның камын Әгерҗедә туганым.
Аның хитрый подход булган икән үзенчә. Менә шуңа агержен. Давай хәле һәмеш ахыр көннән башыгар шу районнарында да көрәш, яңа голова да көрәш ярата дигән. Әтебе ка сәбәбе булганнан тумышы белән. Аплодисменты. Туган якка мәхәббәт менә бу. Нурия ханым әйтте бит миңа, что патриотлык менә тәрбия чараларда ул туган якны унутырга ярамый. Туган якны яратырга кирәк, булышырга кирәк. Бушкан әйберләр кире артыгы белән кайта ул. Рәй шулай бит? Рәхмәт. Бик рәхмәт. Инде кайнар алкышлар астында сезне хөрмәтле кунакларыбыз залда үз урыннарыбызга озатабыз. Шулай бүгенге Манзара премиясын карарга бик күп рәсми кунаклар килде. Аларны да алкышлап алыйк әле. Бүген безнең белән Дәүләт Советы депутатлары Зарипов Айрат Ринат улы, Раил Рафаил улы Шәмсетдинов та бар. Бик рәхмәт килгәнегез өчен. Хәзер инде сәхнәгә хөрмәтле көрәшчеләребезне чакырабыз. Көрәш ярышларын башлау өчен сүзне баш хөкемдар Динар Рауил улы Зинатуллинга бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле көрәш сөюче дуслар, көрәшчеләр. Бүген безнең көрәш 2 минут бәйләм, 2 минут бәйләмичә булачак. Һәр период сайын ахырында кем соңгы балалар безнең ул көрәшчегә там бер истәмә булып биреләчәк. Барлык көрәшчеләргә уңышлар, барыгыздан бәйрәмнәр белән котлыйм. Кешеләр җитсен. Җирәбәне уздыру өчен сүзне коллегаларым Әбри Хабриев һәм Фәрит Салиховка тапшырам. Хәерле кич. Белә һаман кич дип башлыйм дип. Хәерле көн, хөрмәтле мөхтәрәм кунаклар. Манзара чарасын карарга килгән барлык тамашачылар, әйдәгез менә спорт өлкәсендә иң мөһиме көч егәрлек кенә түгел, әнә бер-береңне хөрмәтләү дигән әйбердә бар. Шуңа күрә тамашачылар үзегез хөрмәтләп һәм инде килгән көрәшчеләребезне, спортчыларыбызны хөрмәтләп бер гөрләтеп алкышлар белән китеп алыйк әле бер-беребезгә. Яхшылар, сыйфатлы итеп, әйбәтләр. Инде без халаттан Ат итеп шулай бит. әйе, нәкъ сызгыра алкышласагыз да бүген сезне бер кеше моннан куып чыгармый. Инде мин үземнең яраткан, хөрмәт иткән хезмәттәшем, коллегам Фәрит абый белән бу ел чираттагы шушы Манзара премиясын сөйләп, карап, күзәтеп, сезгә кирәкле мәгълүматларны ирештереп утырырбыз. Инде җиләбәгә вакыт килеп җиткәндер. Җиләбәне ничек итеп эшлибез, Фәрит абый? Гадәттәгечә. Гадәттәгечә узган елдан ниндидер үзгәрешләр булмастыр, әбри барабанны китереп куйганнар, безне китереп утырттылар, конвертларны әзерләгәннәр, рәхим итик шунда. Иң беренче хөкемдарларның фикеренә колак салып, алтын лигада катнашучыларны, ул тамашачыларны иң кызыксындырган көрәшчеләр, шулардан башлыйк. Без Лататрон кырыена барык. Ялгышмасак, алар безнең 10 көрәшче. Лататрон дип уйламагыз, Лататрон. Менә шушыннан ачып куйык. Сон онысында сон, мин әкренәп яхшылап хәзер ягып куябыз да, әйләндерик. Алар менә шулай гадәтләре бар аларның. Әкренәп карамыйча алабыз әлбәттә. Карамыйча. Әйдә менә, болай гына әйтеп бар. Сен карасаң да була инде, барыбер көрәшчеләрне белмисең. Рәхмәт. Әкренәп елга бер тапкыр булса да теге катнашып, аз-маз гына белә башлаган идем. Рафик Сарахов Кешесеннән башладым. Бу безнең Манзараның 2 тапкыр җиңүчесе. Син күбрәк беләсеңдер инде бу өлкәдә. Мин әйткәнемчә, теге көрәштә аның кадәр оста кеше түгел. Икенчесе Руслан Рафиков, Безнең Балташ көрәшчесе. яхшылап, әйбәтләп. Кәгазьләрен бераз кечерәк сызагыз була иде, әйбәтләбрәк булганнар иде ул. Берне генә алда булта алам. Андрей Чиндин. Так, ачып куй. Муса Галләмов. Шулай ук безнең Манзараның җиңүчесе, әйдә бер әйләндереп. Әйләндереп алайды.
Мен инде бүген хыялланып Акбарс Краш сарайына килеп җиттем. Нишәдән анда? Илнар Галимов 2 ел рәттән шунда узгач, мәйтәм быел да шундадыр инде дип кирип киттем икенче катка. Сакчы каравылчылар меня аска төшереп җибәрделәр. Аска төштем, бу гримеркага килдем. Анда бөтен ишекләрдә бикле. Кире беренче каттагы сакчы янына килгәнем, ник манзара быел пирамидада бетемем дип, мине кире борып җибәрде. Илшат Идиятов. Килдем монда, бөтенесен суга башладым, мәйтәм, ник әйтмәдегез? Ник телевизорда бөтен җилдә күрсәтәләр, бөтен җилдә рекламасы бара бит дип миңа җавап кайтардылар. Ринат Дәүләтшин, Чынлап та шулай син телевизор карамыйсың мин анда? үземнең шул вакытта бәхетле кеше икәнлегемне аңладым. Минем инде бик күп еллар телевизор караганым юк. Һәм әйбәт икән. Телевизорың бармы соң? Телевизор бар. Булат Мусин. Монда инде хәзер карамасаң да, карасаң да ике генә катнашучыбыз калды. Ул да булса Радик Шәймәрданов белән Рәдис Сәмигуллин. Телевизордан мин күбрәк кинолар гына карыйм. Минем алкышлар белән китик, хөрмәтле дуслар, җирәбә үткәрелде. Әйдә барып утырыйк. Җирәбәне уздырдык. Инде бүген көрәшчеләребез матур көрәш күрсәтеп, бер-берсен хөрмәтләп, яхшы гына итеп әлеге чараны югары нәтиҗәләр белән уздырып җибәрергә насыйп булсын. Без инде сезнең чыгышларыгызны күзәтеп барырбыз, бераз гына комментировать итеп торырбыз, яхшылап, әйбәтләп. Сез инде шулай бер-берегезне хөрмәтләп, бер-берегезне имгәтмичә, күркәм генә ярыш, бәйге күрсәтерсез дип ышанып калабыз. Кабаттан алкышлар белән әйтик әле безнең хөрмәтле спортчыларыбызга, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле тамашачылар. Hörmətli tamaşaçılar, indi jürəbə nəticələrini gördük. İndi hazır kurashçilərimizni əzirlənərgə uzadabız. Şulay bit. Manzara tamaşaçıları bıyılğı şarada yanğa görünüşlər, karatistlar çıgışı һәм инде иганәчеләр бүләгенә яшүсмерләр арасында көрәш бәйгеләрендә күрә алачак. Бүгенге чараның иганәчеләренә дә рәхмәтләребезне җиткерик әле. Манзара премиясе дирекциясе, Татарстан Республикасы спорт министрлыгы әйдә гүзәл алкышлар бүләк итик аларга. Әгерҗе муниципаль районы чараның партнерлары Манзара канцтоварлар кибете, Брауберг, Став, Мелодия, Лайм, Галланд компанияләре, Трансип җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Терәк опера хәйрия фонды, мәгълүмати партнерлар, Гонг ТВ, спорт һәм музыка каналы, именно шулай Телеграм каналы. Һәр барчагызга да матур бәйрәм рухитләп, сәхнәбез түренә риваят этно төркемен чакырабыз. Бик зур рәхмәт, бик матур чыгыш булды бу. Алкышлар белән итик, хөрмәтле Инде дуслар. кабаттан риваят этно төркемен чакырабыз сәхнәбез түренә. Әйдәгез бер алкышлар белән итик әле, сәхнәдә чыгыш ясау җәмәгать шулай ук җигетләрдән түгел, тамашачы бары тик яхшы җылы алкышлар белән иткәндә генә сәхнәдә күренүе, сәхнәдә пайда булуы, сәхнәдә чыгыш ясауы рәхәт, җиңел булып тоелар. Шуңа күрә әйдәгез бергәләп кабаттан риваят төркемен сызгырып алкышлар белән каршылыйк әле җәмәгать.
Rivayet takımına birlikte barışında şahvaneler hürmetli arkadaşlar. Bek zo'r rahmat. Biz endi hurmatli muhtaram qonaqlar, birgalashib Farid aka bilan hozir boshlab jibarik. Birinchi og'imni unda bo'lsa Zеленая liga deb yozilgan. Yashil liga bo'ladi. Azgina senga ochiqlik kiritib jibarik, tomoshachilarga da bir bu bizning bolalar kurashi deb aytishga kerak. Bu yil manzarani uyushtiruvchilar shunday yangilik kiritdilar, ham bu bek ko'rkam yangilik. Aytalar bitali kurashtira boshlaymiz to'tar bolalardan olib deb. Saban to'ylarida da Alloh qari xalq deb. Mana shuning kabi bolalardan kurashtirga bo'lganlar ham biz bilan o'zimizda suyunib qabul etdik. Ham bek rahatlanib Şuşa balalarımızın, sabilarımızın, uruşuq batırlarımızın kilemge şakırabız. Əvri süsün, hakimlərini şakırasın. Bu bizning 30 kilogramga qadarli o'lchovda og'irlik tashlaydi. Aydangiz bizning 4 kurashchimiz bor. Endi parlab chaqirabizdir endi. Birinchisi Xayriddinov Damir Qozon shahridan. İkinci kurashchimiz Safin Askar Loy shaharlaridan. Birinchi kurashchimiz 2015 yilda tug'ilgan bo'lsa, ikincisi 2015 yilda. Yigitlar, aydangiz to'ylarda ekansiz. Shaqiringlar. Bizning bo'lajak asıl batırlarımızla Xayriddinov Damir Kuluna kilem alırga, üstülgü olup kilemge ayak otlarına jirat etken batırlarına, şunday malaylar da beytirge de tileylenmeye bir işler batırlar, yigitler, faydasız. Yumra bir yerden karasam saban toylarında bizim en tüp yarışlarımızın, beylerimizin birisi bu kurash. Hem başka oyunlarına qararsak da bizning saban to'yi o'yinlari bilan tanish bo'lgan boshqa millat vakilleri biz Tatarlar turunda birgina natija chiqaradi, biz so'qish chiqmarlari. Biz ya bir-birimizni ko'tarib yerga solamiz, ya qopshiq bilan bir-birimizni to'ndashamiz, ya oyoqlar tushamiz, ya orqadan tushamiz. Mana kurashlarimiz endi chiqdi. Xayriddinov Damir bilan Safin Askar Yigitlar deb aytam, malaylar deb aytmayman, chunki endi siz malaylar g'ana tug'il, siz bizning millatimizning eng obro'li sport turlari. Mana qizil sirga bilan kurasha turgan bizning Damir Xayriddinov shu bolalar orasida eng yoshi ekan edi, ama 8 gina yosh. U bizning Qozondan. Onun treneri İlham Volkov. Yigitlar hazırlana. Yigitlarni tanıştırıp ketik.
Kızıl sülge bilen küreşe Damir Hayretdinov Kozan'dan. Anın treneri İlhan Volkov. Anın kündəşi yeşil sülge bilen Esker Safin. Layış rayonu küreşçisi. Treneri Karimullin Dinar. Rahim etiniz. Янәшәдәгенә урнашкан, берсе Лаештан, берсе Казаннан, күрше белән күрше бил алыша дисәк тә була. Алам бәйләнмәй. Ни için yaşların әйтеп киттем, менә безнең Дамир дигән көрәшчебез 8 генә яшь дидек, аның көндәше аннан 2 яшькә өлкәнрәк икән безнең. Күрсәтәләр, әкренләп. Балалар көрәшендә шундый кызык күренеш бар бит ул. Менә кайбер балаларның үсү вакыты ничектер әзрәк тоткарланып килә дә, аларга кичкенә висларда көрәшүе җиңелрәк була. Чөнки аның көндәшләре әле ныгып җитмәгән булырга мөмкин. Яшьле көрәшчегә 2 балл бирелә. Asker 2 ballık alımda күрсәтте. Ах, шут кенә калды. Кызыл көрәшчегә 1 актив алым. Килеп җитәр. Яшелгән. Берникадәр ел узганнан соң, инде бәлкем менә әлеге егетләребез безнең Татарстан чемпионы, Россия чемпионы, дөнья чемпионнары булып китәр. Берсен Худай. Һәм без инде алар янына килеп менә без сезнең беренче көрәшегезне Манзара премиясендә шәрехләп утырган идек дип сөйләрлек булсын, горурланырлык булсын. Dünya чемпионнары чыгарлык та, чөнки менә Ustazların qabat iskə düşürsək, Layış körəşçisinin bizdən əzərli dünya çempionu Dinar Karimulli. Xatırlasam, o özü də çıxıb Manzara bəygisində körəşib, jingil ağırlıqda jingi uyavlagan idi. O özü də mindadır. Hazır Tiləşidə tuğub üskən, yaşlar arasında özü də şunday orçıq batır bulub başlayan körəşçi ol. Min ana xatırlayım, Bikmə Turğana, Sarıqan Amalay, Şağayda özündən bir başqa zurmalaylarına eyləndirə də solaydı. Бәялебез яшьле көрәшчегә 2 балл. Исәп безнең 4-0 яшьле көрәш файдасына. Исәп 5-0 булды кебек. Юк. 5-0. Безнең исәпне Безнең кисәтүләр бирелмәй. Дәвам итәбез. Вакыт бәйлибез. Һәм инде безнең соңгы период ахырында кем соңгы балны алды, аңа өстәп 1 балл бирелә. Исәп 5-0 яшьле көрәш файдасына була. 5-0 исәбе белән яшел сөлгеле көрәшчебез безнең өстенлек алды. Яңалык дигәндән менә безне мин инде әйткәнемчә теге Акбарс көрәш сараена ияләнгән идем 2 ел буе шунда килеп. Быел менә пирамидада үзенә күрә шулай яңалык битендә бит пирамидада үтә. Минем шәхсән минем өчен. Синең өчен яңалык булса, менә бу көрәш бәйгесе Манзара иң беренче нәкъ менә шушы пирамида залында башланып киткән иде. 2018 елда бик зур тамаша булды монда һәм аның беренче җиңүчесе Раил Нургалиев Теләшедән батыр калган иде. Һәм ул нәкъ менә 20 гыйнварда булды дип хәтерлим. Үзенә күрә бер көне дә туры килеп тора. Әле бит бүген шулай зур матур көннәребезнең берсе, безнең республикабызның беренче президенты Митимир Шәрипович Шәймиевның туган көне җәмәгать. 2 балл яшьле көрәшчегә һәм шулай итеп исәп 7-0 чиста җиңү иреште яшьлеге белән Сафин Аскар Лайыш. Манзараның беренче шушы балалар көрәшенең җиңүчесе дип әйтергә була әле моны беренче алышта гына җиңү яуласа да, әле ул төп җиңүче булмаса да, Аскар Сафин безнең Лайыш көрәшчесе җиңү яулады. Тагын бер кадерләтеп кул чабып алыйк. Егетләребезгә киләчәктә уңышлар калыйк. Һәм инде әйдәгез икенче парнада келәмгә чакырып. Алар безнең икесе дә 2011 елда туган. Беренчесе Алтаныш якларыннан Әнвәров Гадел һәм икенче көрәшчебез Азнапа якларыннан Миннегалиев Рифат. Бергәләп, кул чабыйк әле егетләребезгә. Егетләр, келәмгә чакырыгыз. Яхшы әтәш кебек ниләр бар да. Дөрес җиңә китеп микән дип бара кебек.
безгә быел колакчыннар киертеп куйдылар бит әле микрофон. Колак туңмаска ул буран бит. Көрәшчеләр белән таныштырабыз. Кызыл сөлге белән көрәшә безнең Гадел Әнвәров Актаныш районыннан. Аның көндәше Рифат Миңнегалиев Азнакайдан. Икесе дә 2001 елгы көрәшчеләр. Башлыйбыз. Әйдәгез егетләр, матур көрәш күрсәтегез. Менә буларның тренерларында телгә алсак, безнең Гаделнең тренеры Әнвәров Илфир. Ул аның әтисе дип беләм. Әгәр дә дөрес булса, бер гөрләтеп кул чабырга тиешләрегез бу вакытта. Рифат Миңнегалиевның шулай ук Айрат Миңнегалиев. Менә монысы тагы бер гөрләтеп кул чабырга лаек. Шулай әтисеме? Әллә абысымы? Ансы да әтисе. Менә көрәш ничектер буыннардан буыннарга күчүе дә сөендерә. Әйбәт. Менә бу егетләрдән әз генә читкә китеп, менә мин бүген көрәшкә килгәндә шундый бер матур гына яңалык ишеттем. Бүген Сабантуй журналы призына республика күләм ярышлар төгәлләнде Казанда. Һәм анда минем якташым менә әйтеп китәсе килә инде якташ булганга гына да түгелдер. Илдан Гыниятуллин үз авырлык үлчәвендә 2нче урын алган. Аның әтисе лаеклы көрәшче, легендар көрәшче, универсиада уккан көрәшче Илдар Гыниятуллин. Бабайсы Сагит Гыниятуллин, РСФСРның спорт устасы. Әтисенең үзенең инде өлкән бабасы дип әйтик, ат казанган спорт устасы мәрхүм Наилави Хамидуллин. Менә ничек дәвам итә күрәсеңме? 4 буын көрәшче республика күләмендә инде танылып килә. Анда инде тагын бер 3 буынны өстәсәң, тулы бер шәҗәрә ясап була, көрәшчеләр шәҗәрәсе. Анысы инде киләчәк буыннар үзләре күрерләр, үзләре барырлар. Барып җитәргә язсын, буыннан буынга шушы халкыбызның милли бәйгеләренең берсенә мәхәббәтне югалтмаска язсын. Күбрәк яшьләребезне шушы өлкәгә тартыйк, кызыксындырыйк, кызыксындыру чараларда булырга тиеш. Бүгенге көндә инде үзең беләсең, Фәрит абый, кызыксындыру инде бер әйбәт бүләк. Шунсыз хәзер бит бармыйлар да бәйгеләргә. Ул элек кенә ничектер йомырка өчен чыгып көрәшүдә бер горурлык иде. Әйе. Ләкин минем әйткәнем бар, менә татар икән инде ул, татар малай икән ул, әгәр дә аның сәламәтлеге инде мөмкинлек бирә икән, һәрбер татар баласы һич югы Сабантуй мәйданына чыгып булса да бер бил алышып карарга тиеш. Без бит инде ишетеп беләбез, Бразилиядә һәрбер футболчы туп тибә дип әйтәләр. Нишләп безнең татарлар әле менә син әйтмешли зур күләмдәге призлар өчен түгел, менә нәкъ шул йомырка өчен генә бил алышмаска тиеш. Юк, син теге. Мин шуны телим, масса күләм рәвештә безнең балаларыбыз көрәшергә тиеш. Шул очракта гына безнең көрәшебезнең киләчәге бар. Бәлки мин ялгышамдыр. Кызык булып тоелды. Бөтен Бразилия балалары урамда туп тибә, бөтен киләчәктә дә әгәр бу тенденция безнең милләткә дә күчсә, малай татарлар әйбәт, татарларга афәрин. Урамга чыгалар, бөтен балалар бер-берсен тотып атып уйный дип. Юк, мин Сабантуйларда гына дип әйтәм. Сабантуйларда менә хәй игътибар итсәң, син Сабантуйларда күп йөрисеңдер инде. Булгалый. Балалар көрәшендә бик атлыгып тормыйлар. Аларга беренчедән инде балалар саны да кимеде, аннан соң сайлап алу мөмкинлеге дә бар кебек. Ләкин менә Урынына карап әйтү бәлки шулайдыр. Искәртеп үтәм, чөнки мәсәлән, былтыр беренче Сабантуйда булганым бар. Балалар көрәшенә 10лап, 15ләп бала чыкканын хәтерлим. Әйе, бу билгеле бер урыннарында бар, шуңа күрә монда инде бәлкем җирлегенә караптыр, кызыксындыруына караптыр. Мин үзем дә мәктәптә укыган вакытта 4-5 сыйныф тирәсендә микән көрәш түгәрәгенә йөреп караган идем. Мин аның ул вакытта инде бәлкем башка дөрес көтмәгәннәр микән, бәлкем үзем аңлап бетермәдем микән. Менә күтәреп алып, борып салуның адымларының ничек эшләнәсен генә аңлап бетермәдем, шуннан соң башладым мин. Бәлкем мин дә әгәр дә теге шушы көрәш түгәрәгенә йөрүемне дәвам иткән булсам, көрәшче булып киткән булыр, кем белә. Буларга да мөмкин иде. Егетләр үзләре көрәшәбез. Юнәлеш бөтенләй икенче елга китте. Вакыт бирәбез. Безнең әлегә исәп 0-0. Безнең хәзер Менә хәзер әтиләре колакларына бик үтемле сүз әйтергә тиеш. Улым шулайрак, улым булайрак. Кайткыч мин сиңа ноутбук алып кайтып бирәм. Әйдә улым. Нинди ноутбук мин сиңа планшет алып бирәм. Бер ноутбук та кирәк. Бу егетләр аннан соң бит менә шушындый мәртәбәле бәйгедә бил алышып җиңүче булу гына түгел, инде танылган батырлар белән бер келәмдә бил алышулары белән дә горурланып сөйләячәкләр бу
шара турында шулай бит. Сөйләячәкләр монысы дөрес, чөнки алар инде шушы юнәлешне сайлаган, көрәшне үзләренең күңелләренә якын иткән. Аларга миңа калса Татарстан чемпионнары яки үзләренең район чемпионнары көрәш буенча бит республика, Рәсәй, дөнья күләм масштабта чемпион титулын алган көрәшчеләр белән бер җирдә булу, бер келәмдә көрәшү, алар белән бер келәмдә көрәшү. 2 балл кызыл көрәшчегә. Безнең Актаныш көрәшчесе 2 баллык алым күрсәтте. Актаныштан кадәр килсен дә инде балсыз кайтып китсеннәр. Davam ederiz. Әлегә 2 генә балбызны. Минут ярым вакыт калды, егетләр. 1 балл yerse көрәшчегә. Кычкырып әйтмәгез сүзләр. Әти кеше баласы өчен һәр вакытта да җан аташмайды. Аңа күрә һәр вакыт интернет челтәреннән спорт турындагы видеоларны карыйсың. Әти кешеләр һәр вакыт трибунадан кычкырып, алар өчен җан атып утыра. Ул бала өчен дә күңелле бит инде, ул бала өчен дә рәхәт изләгән. Тәбрикинең дә үзеңнең дә улың үсәде белән көрәшкә мөнәсәбәте ничегрәк әле ул ничә яшьләрдә синең малай? Ул малайга 10 яшь, майда 11 тула. Аллага шөкер, көрәшкә 1 балл кызыл көрәшчегә. Ул минем Ошаса да шар икән үзең. ул минем спорт ягыннан түгел, ул күбрәк санлы технологияләр ягына таба кайыра. Һәрбер кешенең үз юлы, һәрбер кешенең үз кәсебе, шуңа күрә көчләп спортка биреп, әгәр дә үзе теләми икән инде мин анда баланы үзенең күңеленә якын килмәгән юнәлешкә кертеп җибәрергә кирәк түгелдер дип уйлыйм мин. Спортта акчаны күп эшлиләр, спортта зур уңышларга ирешәсең дип кенә алдалап 1 балл юнәлеш түгелдер. кызыл көрәшчегә. Азнакай 1 баллны истәп куйды. Вакыт һәм безнең соңгы балл кызыл көрәшчедә аңа истәптән 1 балл бирелә. Исәп була безнең 5-кә 1. 5-кә 1 исәбе белән җиңү иреште Актаныштан Гадел Анвара. Гадел өчен күңелне тотып алкышлар монда гына булырга тиештер дине. Тамашачылар әйдәгез, алар бит аларга өмет килә. Аларга күңелләрендә күзләрендә очкыр янып торырга тиеш. Һәр вакыт зурлап алкышлап торырга әйдәгез. Без Менә бу балалар арасында әле финалга әзерлек барышында без җирәбә уздырып алыйк. Көмеш лигабызның әз генә онытылыбрак калды. Көмеш лигада катнашачак көрәшчеләрнең җирәбәсен уздырып алабыз. әйдә бу кулакчыннарны салыйк. Кулларыбызга бу микрофоннарны тутыйк. Тамашачылардан сорыйган, бу микрофон белән яхшырак ишетеләбезме, әллә кулакчыннар беләнме? Икесе дә ярыймы? Кәчтүмең матур диделәр. Тимәрәсен тагына матур әле. 10 көрәшче, 10 көрәшче булар безнең инде әгәрче көрәшчеләре барысы да. әйдә берәм салыйм әле, әйберләбрәк булган соңчы. Алар сәпәтәрәсе бер-берсенә ябышып бәрәгәбеткә. Майладыңызмы әллә бу кагазларны? Әйдә яп, әйләнер Фәрит абый. Әкренрәк әйләнер булгансыннан яхшылап. Инде гадәттәгечә. Күпме булгатсам да әгәрче булып кала инде булар. Әйе. Бер нәрсә дә үзгәрми. Беренче катнашучыбыз Даниф Галиуллин. Икенчесе Альмир Шарафиев. Икенче пар Самат Хикмәтуллин. Көндәше Илнур Хабибуллин. Динар Хасанов. Üçüncü parga көчтек инде. Һәм Динарның көндәшесе Эльвир Гыймазов. Тимур Каримов. 4-нче пар.
Elvir Kayırov. Eke Kayırov. Çıktırıstır. Hem indi bizden. Şuşa iki kağıtın bir yolu şevalayık da. Beşinci paramızda ilan edik. Elvir Şerafettinov. Hamanın gönderişi Deniz Aminov. Jirebe o'tkazildi. Parlar tirkaldi. Mana olib qo'yamiz. Aydan o'zimizning ortimizga olib qo'ydik. Bag'anati bilan. Qarab turma kerak. Bizning ilda hozir laxatron o'tkazilgan yaratadilar. Bizning laxatron bilan laxatron. Tadamlar ko'chani faridlamay. Benim mashinam kirmay. Biri quloq olsun ki kulağın kılmasın. Anlaşıldı. Şimdi biz Şirat'taki Altın ligana başlayırız ha. ağımını ilan edip başta kreşçilerini biremlep motor edip çakırarız. Parlap çakırarız. Evet, koydarız. Aydınız hürmetli konaklar, muhterem tamaşaçılar. Birinci par. Yaxşılap, sizden güçlü alkışlarınız aslında Manzara Premiyası'nın sahnasına, baş sahnaga çıkılar bedeli. Manzara Premiyası'nın sahnasına gürletip alkışlar bilen karşı alabız. Salahov Radik Layış yaklarından. Radik Salahov. Bu iş topraktan yaratar. Salahov bizden birazcık travma algan dediler. Şuna göre biz ikinci para düşer değil mi? Eğer olsa ikinci parayı var mı? Bu barda bizim ürünlerimizi cengo verilerinde Ruslan Rakipov var. Bitiren şartlarından kelgen kreşçimizni gürletip alkışlardan karşılayıp sahnemiz turunda Çindin Andrey. Andrey Çindi. Devam ki bir sene geçsin de. Hamanın kındaşısı Layır şeflarından Hallama Musa. Yigitler, asqa tushing. Sikarib picha ko'rmagiz. Yana ko'rmagiz, qanaqasiga kurashasangiz bor. Rajab tuyuldilar, bir simgangan deyman. Anda sahna ortida narsa bor ekan, bir borib ko'rasi keladimi? Kurashchilar bilan tanishtiramiz. Qizil silgili kurashchi bizning Andrey Shindin, Pitresh rayonidan. Onun kundashi Musa G'allamov, xalqaro klassli sport ustasi, Layır shayxlaridan. Yigitlar, Allohga topshirib boshlaymiz. Eng muhimi bir-biringizni iblatmisha, motor kurash ko'rsatasiz. Mana bir qilolmayman ish bor. Iblatirang ishni. Bizning Musa G'allamovning Manzara premiyasida endi büyük motor jingulari yo'llagani bor. Sirqni g'irlatgani bor, ana botir qolgani bor. Endi mana absolut botir qolam degandagina oyog'ini emgatganida bor. Mana shunday qiziq kurash bo'ldi uni. Aning kundashim durusini aytmali birinchi ko'ram. Sen endi balki ko'rganing baribir kurash kelasida ko'p yering deysan. Ko'p yering deb shu yilga 2 tapqir uchrasham endi men kurash bilan birsi Manzarada, birsi Saban to'yida. Shoning bilan shu. Vaqtin esa u bizning Bilbao'li kurash bo'yicha o'zi tanilgan kurashchi ekan. Chempion. Bizning azrak sen anlatib bitirga kerakdir. Abri totar kurashi var mana bizning kurash deb aytganda mana sen tomosha qilib o'tirasan ham shunday kurash qilibdilar Bilbao'li kurash degan. Ansazgina ayriladi, ansında jilgilarni baylab kurashalar. Yigitlar boshlariga olib qarayman. Hamanda bizning
татар көрәшчеләре дә кирнәп керә бара. Әле миңа калса, мондый темплар белән татар көрәшенең вариацияләре арта барса, бер 15-20 елдан соң берничә юнәлеш дә барлыкка килер. Безнең мәсәлән көрәшебез кешбек, көрәш. Ул кешбек. Эшләргә керә алган юл. Манзара дигәч. Абыттан кешбекка җыеп кайтабыз дип киләм инде мин. Кызганыч ул кешбекларны кибетләрдә генә кулланып булмый. Ләкин шуңа да карамастан, ул безнең көрәшчеләребезгә билгеле бер файда китерә. Бәяләйбез. 2 балл яшьле көрәшчегә. Яшел сөйле көрәшчегә 2 балл. Безнең Муса Галләмов Марыйли якларында туып үскән көрәшче, Лаеш ягына барып чыгу өчен башта Теләчедә төпләнеп карады. Шуннан Лаеш ягына күченде. Әле бер көнне социаль челтәрдә исемен телгә алырга ярамый торгандай бугай ялгышмасам, Бәяләмә. ниндидер тимерләр җыям дигән статус куйган иде ул. Мәйтәм әллә бу манзараның инде төсле металл дип билбавын сатарга да җыенамы дип алдан. Кем белә, бәлки тимер металл кабул итү пунктта ачып җибәргәндер. Нәрсә эшләсә дә Мусага килешә. 1 балл кызысы көрәшчегә. Мин инде әйтәм, быел карышып тормый торганрак фанатлар, тамашачылар килгән дип уйлап йөридем. Аллага шөкер юк икән. Әкренләп тавышлары чыга башлады залдан. Бау дип чыга башлады. Менә шушындый активлык булгандарга миңа калса, Вакыт бәйлибез. көрәш күңелне үтәдер. Шулай тиеш тә көрәшүче безнеке бит. Монда инде 1 балл истәп бирелә кызысы көрәшчегә. Исәп 2-гә 2. Исәпкә алырга кирәк. Әлбәттә кагыйдәләрне дә карарга кирәк, кагыйдәләрне дә күзәтергә кирәк. Муса турында әйттем бит, Марилевларында турында дип. Аннан соң Питерешкә. Юк, Теләчегә дә күчте. Теләчедә шактый гына зур уңышларга иреште. Ул килгәндә теге әйтәләр бит татарда, таяк кадәр генә малай иде. Килештән ашауда Теләчедә бит анда әйбәт яшиләр. Хәзер Лаешта. Лаешта. Миграция белән шөгыльләнәгән мөҗир. Берәр күчмә халык дисәң дә була. Муск турында. Бер урыннан икенче урынга. Ничек кенә булмасын, ул Марийли якларында көрәшен бар икәнен күрсәтте, бик матур көрәш алымнары күрсәткән көрәшче ул. Татарстан чемпионы. Муса Җәлил истәлегенә уза торган көрәш бәйгеләрендә җиңүче булганы бар. Федераль сабантуйларда җиңүче булганы бар. Бик хуп. Әмма соңгы уңышлар, соңгы җиңүләр генә булмасын, киләчәктә дә зур уңышлар, зур җиңүләр алырга язсын, зур бәйгеләрдә. Аның бер туган әнисе Мөнир Галләмов шулай ук көрәшә. Бүген ул бармы безнең? Бүген ул юк. Абый булган 2 балл бирелә яшьле көрәшчегә. Тамашачылар арасында утырадыр. Анысын әйтә алмыйм. Минем күзем әле яраттырмыша. Сен аны күрсәң дә танымассың. Күрсәң дә танымыйм. Шунысы булмайды. Миңа быел шунысы ошый. Инде бөтен баллар зур экраннарда күренеп бара безнең. Мотор кыяфәттә. Визуализация. Һәм әкрен генә залның да 2 баллдан яшьле көрәшчегә. Буранга төн булуына барамастан залыбыз тулып килә бугай шөкер. Исәп 2-гә 6. Безнең Соңгы вакытта хоккейда да мондый балл айырмасы 7-гә 0 булырга тиеш. Пристава Закиров онда булган булса, малай, Рамиданның ал команда тотырса, кайбат булыр иде дип әйтер иде. Пирамида келәме инде әйткәнемчә Раил Нургалиевка килешкән иде 2018 елда. Быел иңгәнеп көрәш алмагач, безнең пирамиданың җиңүчесе дә алышына дигән сүз. Башларны кырыга куйдык. Андрей голову. Артыларны егетләр.
Вакыт шулай иттереп 2-6 исәбе белән җиңүгә иреште Лаештан Муса Галләмов. Муса үзенең талаптан birinci derecede әзерләнгәнен һәм инде бу җиңүгә лаек икәнлеген исбатлады. Әле бу башлыгына. Без инде егетләребезгә олы рәхмәтебезне җиткерик. Андрейга уңышлар телибез, Мусага шулай. Һәм инде чираттагы парыбызга, чираттагы бер-берсен келәмгә салып күтәреп, сылап куючы егетләребезне көтеп калабыз. Әйдәгез, хөрмәтле кунаклар, алкышлар астында каршы алыйк. Сәхнәбез түрендә Алабуга якларыннан килгән пәһлеваныбыз Илнар Галимов. Hamanın kündəşi, Arşa ayaklarından, gürletip alkışlarına karşı alık, İlşat İdiyata. Sen de Ferit abi, yigitlerimizin derecelerini bilesindir, titulların. Көрәшчеләр белән таныштырып китик. Спорт ustaları малар кемнәр, ничек, кайда? Кызыл сөлге белән бил алыша безнең Илнар Галимов, Алабугадан, халык ара класслы спорт остасы. Аның көндәше Арча батыры Илшат Идиятов, спорт остасы. Башлыйбыз. Егетләр, уңышлар сезгә, матур көрәш күрсәтегез. Көрәш карарга килеп, бу көрәшчеләрне белмәсәң, бер уят булыр иде. Безнең Миңа уят. Алдан әйтеп куям, миңа уят. Көрәш өлкәсендә бер нәрсә дә белмәсәм дә, әз-мәз генә белсәм дә, башка өлкәләрдә хәйран күп беләм. Алла башка. Көрәш дайындыгы минем бу өлкәдә бераз гына компетент булмавым кичереләдер дөресрәк. Әгәр дә ялгышмасам, монда Илшат Идиятов шушы алтын лигадагы көрәшчеләрдән иң өлкәне дип беләм. Аның көндәшен ничектер кимсетәсе килмәй, тәҗрибә ягыннан Илшат күпкә өстенрәк. Титуллар ягыннан соңгы вакытта безнең Илнар Галимов үз авырлык үлчәвендә чемпионнар рәтендә. Менә титул өстенлекме, әллә инде осталык өстенлекме? Менә хәзер күрәбез инде шушы матур бәйгедә, шушы матур парның көрәш нәтиҗәләре безгә барысын да ачыклап бирәчәк, барысын да сөйләячәк. Бара кырлап балак катаба килеп баралар. Илшат Идиятов үзе ул Казанда туган көрәшче. Әти-әниләре ялгышмасам икесе дә Арча ягыннан, шуңа күрә Арча якларына кайтып киткән, Арча өчен көрәшеп, Арчада эшләр табып, шәкертләр әзерләп, әкрен генә маташып ята егет. Биреш минара егетләр. Алым бәйләми. Казанда яшәгән вакытта аны атнасына 3 көн укыган диләр мәктәптә. Калган көнен көрәш залында булган. Дипломы бар микән син аның? Я аттестаты. Алган булырга тиеш 22 яшьләрдә. Бирделәр микән, әллә алды микән? Көрәш залыннан кайтып керми дип әйтәләр иде Илшатны, шулай итеп ул менә көрәш көләмендә, көрәш дөньясында үз урынын тапты. Татарстан чемпионы булды. Ул көрәшкән елларда 2000 елларда 70 килограммда аннан куркып торалар иде. Инде менә 100 килограмм авырлыкта бил алыша. Туктарга уйлармый. Яшы 40-ка җитсә дә. Вакыт бәҗинез. 40 яшьтә 100 килограмм, 50 яшьтә ничә кило булыр икән? Тәҗрибә белән килограммнар да артып бара дисез. Моның килосы шул 100 килода туктады. Ә безнең Илнар ялгышмасам, соңгы Татарстан чемпионатында 2нче урын алды 100 килограммда. Келәмнән киткән Илмир Тохватуллиннан гына тоттырды ул. Sizin ikigizge de задача, yine bunlar final yarışına ciddi şöyle bir kişinin oldu, kişinin kıyda tuğan, atını, nişe kurası,
Bular hali Hamitович хатыннарын әйтергә куркалар бугай. Ничә хатыны бар иде синдә баштыр. Да, силар әйтергә тиеш кеше. Дигәннән буга ефәри тутырмайды сине. Bir bal kızılsa kreşçega. Халил Хамитович bizga bek muhim ma'lumot yetkazdi, kurash o'tkazib qaytib ketamiz dedi. Sразу qaytib ketamiz. Банкет булмайды да. Ayol budjet qilsam dedi. Marqaga bayartdı dedi. Paramı dayanalım. Bir bal kızılsa kreşçega. Men azaplanib bosh ko'tarib o'tiraman. Boshimda betini bilan monitor qarab o'tiring shundaymi? Yo'q, mana ular ko'rasi kelayapti mana. Tirikilish qarov shunday o'tdim. Televizor ekranidan qarov. Bir xil mana o'z ko'zlaring bilan ko'rib o'tirib, endigina baygi bo'lmasin, endigina sportlar bo'lmasin, u butunlay ikkinchi. Shunqara mana bu İşat başına kırığa. manzara baygisine kelib o'tirgan tomoshachilar menga qolsa bir necha yil o'tmaydi. Aytib ketgancha biz bugungi yarışda endi kesatlar bilmaymiz. Былтыр бар edi mana. Yılda yok endi. Ondan da yılda var edi. Ondan da yılda var edi. Yani 2 yıl yine biz kesatmaymiz bir narsada. Kreşlerde motor kreş salonları bitip kalabız. Bunda endi nechik bor shulay kurashlar bo'lib chiqadi. Xarid abi Makka ketdi. Bir so'zda aytdi. O'zida. Кисәтүләр ул әбри беләсеңме, менә рәсми ярышларда безнең көрәшчеләр аркасына ятса, кисәтү бирәләр дә һәм утып барган көрәшче шуннан файдаланып, бер алымда эшләргә теләмичә, моның кисәтүе бар инде, мин булай да үстен һәм мин җиңеп чыгачакмын дип көрәшне шулай сузып йөргән. Монда кисәтүләр бирмәгәч, рәхәтләнеп бал алырга кирәк булачак, көрәшчеләргә туктаусыз көрәшергә кирәк булачак. Оештыручылар менә шундый яңалык керткәннәр. Хуплый торган алым. На чили на расслабоне йөрмәсен өчен булып чыга. Әйе. Sonuna bal bizim. Kızılsa kreşler hamama stepten bir bal verirler. İse 3-0. Ballar bilen jingo verişte Alababa'dan İlnar Galimov. Ellar uchun ko'ngildan qotdi, chin ko'ngildan tabrik etamiz. Inshoot qayda o'rnatdik. Baribir mana natijasi bo'yicha qarasak, Sen aytasan kelganda mana sport ustasi ham xalqaro darajadagi ham aytırga kerak yashik bilan da. Chaqiriq Shiratdagi kurashchilarni. Yaxshi, Shiratdagi parimiz, aydangiz birgalab hurmatli qo'noqlar, olqishlar ostida sahnaga chaqiriq. Rinat Davlatchin Kukmara yigiti. Kukmaradan Rinat Davlatchin. Amalın kundaşı Qozon yigiti. Bulat Musin. Yigitlar, qilib qaratdingiz. Men aslında kadar tanış qilib atrofga keldi. Topdim men sizlarni. Kurashchilar bilan tanishtiramiz. Rinat Davlatchin qizil sulga bilan kurashish sport ustasi Kukmaradan. Onun kundashi Bulat Musin yashil sulgili kurashchi. Qozondan xalqaro klassli sport ustasi. Onun için de kadar para veriyoruz. Sport ustasına xalqaro klassli sport ustasına qaysi demek olur anasın. Beyge ahırında biləcəkmiz. Negadir benim ko'ngil bilan Rinat üstünlük alır төсле ko'ngil shulay deb o'ylayman. Gövdə ağırlıqları boyunca bizning Rinat
әзрәк югарырак авырлыкта биле алыша. 130 килограммда. Булат мөсин безнең 100 килограммда биле алыша. Нинди исем бердең әле син күчмә халык динеңме, мигрант динең, нәрсә динең әле? Мигрант дисәк тә була инде, күчмә халык дисәк тә. Шаярып әлбәттә түгел. Шаярып кына, бу очракта безнең дә Булат менә соңгы вакытта Казаннан китеп, Чистай районы өчен биле алыша башлады. Үзе яңа Шишмә районы егете. Күп еллар Казанда шөгыльләнде, Казанда Казан командасы, Яңа Савин районы командасы өчен биле алышты. Командага зур уңышлар китерде һәм эше белән бәйле рәвештә Чистай яклар өчен биле алыша башлады. Менә үз гомерендә гомумән менә көрәшчеләр арасында иң күп район, иң күп яшәү төбәген һәм инде билгеле бер төбәк өчен чыгыш ясауны алыштырган көрәшчеләр арасында иң беренче урында югары рейтингта кем тора икән? Сергей Павлик дигән көрәшче бар безнең. 43 районның 22сендә көрәште буга ялгышмасам. Ул кайсы команда өчен көрәшәсен бәйгегә килгәч кенә белә дип әйтәләр. Дөрестөрме, юктырмы? Иң мөһиме бәйгегә килә, шунда гына ачыклана бугай. Теге кем күбрәк түләй, шуның өчен барам дигән шикелле булды инде. Пилмән ярата ул. Кем күбрәк пилмән ашата, шуның өчен биле алыша. Авырлыгы күпме яны? Ничә килограмм үлчәүдә иде ул? Мин белгәндә 180 иде. 1 балл яшьтә көрәшчегә. Пилмән яраткач, Аннан соң тагы да арткан диделәр. Пилмән яраткач 180 килограмм һәм монда әле югары авырлыкка күтәрелгәч, димәк бу кешенең татарча кунг-фу панда булып чыга бит инде. Башкача сүз юк. Кунг-фу панда пилмән яраташлар. Авырлыгы да хәйләле. Син кинолар карыйм дип, кинолар яраткач күбрәк беләсеңдер инде. Кунг-фу панданы монда карамаган кеше дә юктыр. Монда менә безнең ел сайын көрәшчеләр, таныш көрәшчеләр генә түгел, яңалар да өстәлә менә Петреш Батырын күрдек бит бит беренче мәртәбә. Вакыт бәйлебез. Алышынмаган берәйбер бар, игътибар иттеңме син? Хөкемдарлар Нәкъ шулай. Зита белән Гита. Тимон и Помба. Минем яраттан хөрмәт иткән егетләрем бар, шуңа премияларны яратып итәм һәрвакыт. Дон Кихот белән Санчо Панса дисәң дә, кем генә дисәң, алар беркайчан да үпкәләмиләр. Минем райондашларым күрше авыл егете. Дөресен әйткәндә, булар безнең 4 егетебез татар көрәшенең иң гадел хөкемдарларыннан санала. Бүгенге бәйгенең баш хөкемдәре Динар Зиннатуллин. Аның бер туганы Линар Зиннатуллин. Менә Келәмдә ул безнең. Берсе-берсенең ксерокопия. Ян-як хөкемдар безнең Миңнерахман Ваккасов. Һәм тагын бер хөкемдарыбыз Алмаз Сафин. Әйтәгез бер кул чабып җибәрик әле хөкемдарлар. 1 балл яшьтә көрәшчегә исә 3-0. Менә аларның гадел хөкемдар икәнлеген испатлаучы бер күренеш бар бүген. Әле залдан теге канәгатьсезлек белдереп, "Юк, алай була алмый, нишисез" дигән тавышлар ишетелгән. Димәк, тамашачының күңеленә ятышлы дип хөкем итәләр. Балташтан бер абзый бар иде, ул да кычкырмый бүген килмәде микән? Димәк, канәгать. Димәк, канәгать. Башларын алып бергә. Тиеш дәрәҗәдә эшли беләләр. Яхшы хөкем итәләр. Кызылсый көрәшчегә 1 балл. Исә 1-3 яшьтә көрәш файдасына. Халыкара класстагы спорт остасы Мусин Булат әлегә 3 балл белән 2 балл өстенлек белән алда бара. Исәп 3-1. Тамашачылар гына түгел, көрәшчеләр үзләре дә бик кычкырып көрәшми иде, ниме? Игътибар итсәң, хәтта ян-яктагы хөкемдар Миңнерахман абый Ваккасов та шаккатып утыра. Мин болай көрәшми идем ди. Кая бара бу дөньяда дип утыра. Кая бара бу дөнья дип әйтә. Бөтенебез шулай итеп утырабыз. Нинди генә күренешкә карамыйк, нәрсә генә күрмик, кая бара бу дөнья дип утырабыз. Миңнерахман Ваккасов ул үзе 55 килограмм авырлыкта биле алышкан, танылган көрәшче, ат казанган спорт остасы. Элек карлар да булай яумый иде. Элек урамнарны да булай чистартмыйлар иде. Ул 90-нчы елларда 55 килограммда шулай ук җиңелү белмәс батырларның берсе иде. Кычкыруны ни өчен телгә алды? Башта ул көндәшенең колагына кычкыра иде. Минем аның үзе белән көрәшкән булды. Шулай куркытып бер кычкырып ала да, инде мин куркып торган арада үзенекен эшли. 1 балл яшьтә көрәшчегә.
Құлаға отырған шыды язмайша. Матур яшел штам киеп көрәшәйді ол. Ул вакытта бит әлемендә матур формалар юк иде көрәштә. Кем нәрсә белән килә ала? Әмин Рахман абыйныкы яшел штам иде. 20 ел күрдем мин аны көрәшкән, гел бер шул бер штам булган. Демек, сыйфатлы материалдан Материал булган. Ринат башына қарай алабыз. Башын қырға қоябыз дегенше, көзіме қорап көреш деп айтасың. Уақыт. Бірге 4 есебі білән жеңілішті Қазаннан Болат Мусин. Болат үшін көңілден қылдық. Халықара класы спорт ұстасы, өзінікін үшрады дәрежесі, өзінікін тарихты. Әбіз, енді егетлерімізге Ринатқа оңыштар тәп қалық, Болатқала оңыштар тәп қалық, шынке әріңәлі бұл кілемге қабаттан шығасы болашақ. Әм шираттағы емғақлы тұрған барымызны емғақлаушы күрәшшілерімізді біргәләп берегедәшік. Мұхтарам қонақлар, күшті алқыштарығыз астында қаршы алыңыз. Сәхнәбіз түрінде Қазаннан Радик Шаймарданов! Әманын күндәші Балта жігіті Радиш Самихулли! Диләлі бұладамыз бір-екі İngiliz sözüden istem şiverli, bu İngiliz şevrenden bilmiyor. Because McDonald's demek sen bile. İngilizce tekayı anlarım ben bu Boks'tan frazalar. Ama İngiliz kanal alttan yarattım şu Boks'tan. Özüm de bu Boks'tan başındağı mı şu komentatorluk sözlerini biliyoruz. Көрәшчеләр белән таныштырабыз. Кызыл сөлге белән биләүшә безнең Казаннан Радик Шаймарданов. Аның көндәше Балтачтан Радис Самигуллин, яшел сөлгеле көрәшче. Егетләр сезгә уңышлар тап калыйк, матур көрәш күрсәтегез. Җан атарларыгыз бардыр дип ышанып калыйк. Менә бу алышны әйтергә була Радик Шаймардановның көрәшкә күпмедер дәрәҗәдә кайтуы дип тә. Соңгы вакытларда югалыбрак алды безнең Радик. Кайларда йөрде икән ул? Ул заманында Муса Җәлил истәлегенә уздырыла торган мәртәбәле көрәш бәйгеләрендә җиңү яулаганы бар. Казанда шөгыльләнеп, Николай Васильевич Крылов кул астында шөгыльләнгәне булды аның. Һәм югалып алды. Әле бүген үзе белән сөйләшеп алган идек. Мин бит ерак араларга машина белән йөрим ди. Көрәшкә вакытым шуның кадәр генә кала ди. Дәлнәбуй. Шулай. Соңгы Татарстан чемпионатына кирип карады ул. Китеп тору бу файдага түгел икән диде. Менә бүген манзарага ни дәрәҗәдә әзерлекле килүен карыйбыз инде. Аның көндәше Радис Самигуллинның безнең манзара бәйгесендә призерлар арасына кергәне бар. 3нче урын алган иде ул. Билгеле бер юнәлеш белән гел шөгыльләнеп тормасаң, аны гел үстереп тормасаң, кабатлап тормасаң, осталык югала шул. Акыра бер китеп алдым да. Синең китеп алганың бармы? Бер җырламыйча торып дип әйтәм. Җырламыйча торып алган бар, китеп алган юк. Китергә язмасын. Шулай. Барып кайтыйк. Егетләр көрәшәбез. Матур тәгәрисез. Дип әйтәсе килә. Ул менә безгә миңа шәхсән теге ни җайлы булып торган. Гомумән бөтен читтән караучыларга җайлы бит инде. Тәнкыйтьләү, ниндидер бер шәрәф бирү, сөйләп утыру шуның турында, эшнең асылын белмичә, нәрсә турындадыр сөйләп, кешене сугып, кешене тәнкыйтьләп утырудан да җайлы бер юк бу дөньяда. Диван комментаторлары да әйтә, шуңа күрә теге шаярып аларга тырышам инде. Бер үк йөрәкләренә безнең көрәшчеләребез авыр кабул итә күрмәсеннәр. Алар билер дә бер. Бер бал бирелә яшьтә көрәшче. Орыста әйтәләр бит әле. Вакыт бәйлибез. Даже у стен есть уши диләр бит. Монда сөлгеләрнең дә колагы бар диясе килә. Менә бу пирамидада узган беренче бәйгегә кабат әйләнеп кайтсак, ул вакытта әзрәк үзгәрәк иде безнең көрәш. Ул вакытта авырлык буенча чикләр юк иде. Шуңа күрә анда авырлыгы 130-150 килограммга көрәшчеләр дә бил алышкан иде.
Şimdi hazır mı? 130 kilogram bile şitlendiler. Dildidirek kuraş kurası biz kile, motor kuraş kurası biz kile deyip. Demek kung fu pandalar yok indi. Onlar yok. Bir bal bir iste birle bizim yaşta güreşçiye. Hem bu vakitte final belgesinde Nakmana Rail Nurgaliyev ağır ölçüde bile alışa Tırgan Firdüz Zeynullin bilen bile alışkan idi. Başlarını aldı karıya. Hemen şunu da itip uturga gerek. Bizim konaklarımız arasında Kıraş Özünün başında bizge şulay Devlet Sovyeti deputatı Rüstem Halioğlu'yş Kalimullin de koşuldu. Ondaş olarak bizim sportunu yaratışı mertebeli konaklarımızın birisi. Bu her vakit sport için birlikte kuraş için can atkan kişi. Bu salantıylarına bir yarıda, salantıyda kuraş belgelerini kaldırmayı, parayı, kılıksına, kuzete. Hemen yetekçiler tarafından milli oyunlarımızga, milli yarışlarımızga, milli beyglerimizge ihtibar bolgandan yana kalsa, hali bizden kuraşımız yaşayacak, bitmeyecek, hanışlar bulsunlar. Eğer bizden iyisi bir iki gelmedi. Biraz gana putar boşağımızın bilbao. Sütüp yamanın beylerge geliyor. Şahsen bana Ferit Avaysin bilgili bir filmde, Saban toyunda mı, kuraş beygilerinde mi, bana iki simitini kuraşlarını yaxşı olasın. Bilgen kuraşların şahıp basqaş senin bana onların turuşundan, onların ikinci basığına qarab, onların hareketlerine, qarashlarına qarab, belki başka sıfatlarını kuzetesin evet. Kimning jingəsin oldan aytib bir alasın. Hazır Yani biz eğer de ikisi de tecrübeli kuraşçı olsa biri alay oldan aytib bulmaydıgandır. Hazır indi sen aytmışsın turuşlarına qarab, basıp turularına qarab deyip basıp tura bilmeyen kuraşçı kelemge çıkmıyorsun bu vakitte. Men şoňa gana itibar etdim saban toylarda. Elek hatırlayın bizden avul saban toylarına bir 40-50 kuraşçı bol tutarga çıkıp basaydı. Anın yarısında sülge de tutabilmey turgan kuraşçı bolsa da var buralar. Şundan kızık tabay, avul halkına da kızık idi. Üzüne göre bir köngülle de bolgan indi bu. Lakin soňky wagtda itibar etsen, indi kuraşa bilmeyen kuraşçılar çıkmıyor. Hamalarına Motivasiya. Hamalarının basıp turuları da bir türlü. Motivasiya yok. Elek bit motivasiya bir barabir meni jingələr indi nərsəgə özümün sələmətligimni bitireyim deyip şoňa görələr. Şunday uylar bilen çıkmıylardır illalarını köbesi. Elek bit kızık idi. Elek qabatdan şuşu temaga aylanıp koydabız indi biz zamanı özgərək idi. Şulay ettirip Qaraşı sistemine bir bal bir güreşçiye dürtken Nolisa bilen Jinga yürüyüşte Baltaş'tan Radis Samigulli. Radis Samigulli. Baltaş. Oylap turam da Radik'tan bugünkü mazlarada kuraşı şu buranlar bile beyledir el. Yollar yabık olu sebepligine kelgendir bu kilemge şoya git. Belki. Hazırlanıp bilse dürtken ölüp turmasıydı. Şolay da motor kuraşlar için rahmet yigitlerge. Biz zor rahmat. Biz indi hazır şuşu jingüler 5 parının neticelerinden çıkıp şirattaki parlarını karşı alamazsın değil mi? Hazırlap bir adamızga. Ben bunun için başka kimlerge söz verir hele. O ikinci aylanışta da ne şolay berebe olduracak bunlar. Red boyunca varamız. Jelebe oldurulmayın. Kimdir çalışırsa var, şu tertipte varamız. Lakin bizim bir piş jingüşe. Bunda. Şolaydır biz hazır kömüş ligaga köşeriz. Ansı şolay yok manzaranın yangalığı. Ede başta kuraşçılarını çakırık birinci barına, ondan sonra kırnak-kırnak şarkılarız. Mena kalsa bana kömüş liga divata orunsuzdur. Onu Agerci ligası divatırga gerek. Çünkü bunda katnaşışı barlık kuraşçılar da barlık ol kuraşçılar bizden Agerciler. Ama indi birinci barımızda birgelep alkışlar bilen, hürmetli dostlar, sahnemiz turuna çakırık. Şahırım çatırga koşular. Neyse de, indidir bir özgürlükler var ahırızsa. Indidir bir iskameler kırtırga tililer. Kiyine şu bara.
Mana elektrik vaqtdagi, mana benim şahsen bala şağımdağı kurash turnirini söyleşe başladık. Benim şahsen o vakitte aytganimcha bütün avulning obzilari, irqotlari, yosh bo'g'inda, o'rta bo'g'inda, ulkan bo'g'inda endi kurash bilan shug'ullanganmi, shug'ullanmaganmi, butunisi kurashga og'laydi. Sabah to'y maydoniga chiqib, kurash bilan rag'batlantirib, jingami, jinglimi, ular pirelarimi, ayo anga qiziq edi. Ham e'tiborlisiz mana abri Әбри Фәритбек матур сөйлейсіз, ләкин мен сізді бүлдірге мәжбүрмін, чөнки хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле кунакларыбыз, белүгезчә быел беренче тапкыр Манзара премиясе кысаларында 10 номинация игълан ителгән иде һәм нәкъ менә шушы мизгелләрдә шушы номинациядә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасын башлыйбыз. Ә инде җиңүчеләрне бүләкләү өчен сәхнәгә Манзара премиясенең идея авторы һәм оештыручы Айдар Рәүфәт улы Шәймарданов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Раил Рафаэль улы Шәмсетдинов һәм Манзара премиясе башкарма директоры Данияр Рафаэль улы Вәлиев чакырыла. Шулай итеп җиңүчеләрне игълан итүгә күчәбез. Халыкара көрәш төрләре буенча иң яхшы федерация. Татарстан Республикасының карате федерациясе. Лучшая федерация по международным видам единоборств – Федерация карате Республики Татарстан. Көрәш төрләре буенча иң яхшы Төбәк-ара федерация – Татарстан Республикасының көрәш федерациясе. Лучшая региональная федерация по видам единоборств – Федерация көрәш Республики Татарстан. Журналист Рамис Латыпов. Иң яхшы продюсер номинациясына җиңүче Рәшит Вахапов иҗтимагый фонды директоры Рифат Фәттахов. Манзара премиясының «Халык мәхәббәте» номинациясына җиңүче артист Вадим Зудин. Иң яхшы хезмәттәшлек номинациясына җиңүче Акбарс Көрәш сарае. Победитель номинации «Лучший партнер» Дворец единоборств Акбарс. Манзара премиясының «Халык мәхәббәте» номинациясында җиңүче спортчы Камила Бекмуллина. Иң яхшы контент-мейкер БСТВ Күңел телеканалы
контент-мейкер, телеканал СТВ Мумель. İçtimai işletirlerde Manzara Premiyası'nın en yakışı yaptırdışı Gong TV. Şın bugünden kutluymuz. Her barşamızda da elbette bizning tomoshabinlarimizning kuchli olqishlari boridik sizni hurmatga. Her barşanızga büyük rahmat, shu olqishlar ostida sizni o'rinlaringizga uzatamiz. Hurmatli tomoshabinlar, shu bayram ruhan davom etib, sahnaga bugungi Manzara premiyasining maxsus qonog'ini chaqiramiz. Dila Nig'matulina.
Рәхмәт, бик зур хөрмәтле дуслар. Бик зур рәхмәт һәм инде сезгә хәзер җырланасы җырым. Миңа калса бу инде күпләрегезгә таныш җыр дип уйлыйм. Бу инде безнең ретро җырларның берсе. Безнең бөек һәм инде әлбәттә легендар җырчыбыз Хәния Фәрхи репертуарыннан гармончыга дигән җырыбызны әйдәгез әле бергәләп. Шулай җырлап үтик. Dilan Nigmatulina. Зур рәхмәт. Бір-бірләтіп алқыштарына кетіп алған қабаттан құрметті тамашашылар. Зор рахмат барлығыңызға. Залға таба давам етеміз. Так, құлақшындарына келек. Һәм жекелеген күміш. Әгер жәлегесі деймін. Бір жәлегесі. Яқшы. Күбірәк мантұррақ болып келеді. Шираттағы лиганы һәм оның бірінші парын біргәләп сахнабызға, кілемімізге шақырып қалайық. Айдаңыз біргәләп, мұхтарам қонақлар, күшлі алқышларыңыз астында. Әгірші егіті Даниф Ғалиулли. Һәм оның күндашы, шулай яқташы Әлмир Шәрәфиев. Dürüsün edeyim mi? Dürüsün edeyim. Hazırak kadar. Çünkü indi bularning kilemga birinchi shug'ullari bilan tugadi. Kurashchilar bilan tanishtiramiz. Qizil sulga bilan kurasha bizning Danif G'aliulli. Sport ustasına kandidat Agirjidan. Onun kundashi yashil sulga bilan Almir Sharafiyev. Yoqtashi birinchi razryadli kurashchi. Boshlaymiz. Yigitlar
Алдарына кыстык. Келем Болтасына рәхмәт итәбез. Матур көрәш күрсәтәбез. Менә шулай ук манзараның чираттагы яңалыгы. Инде ачылыш тантанасында ишеттек, барыбыз да ишеттек. Соңрак килгәннәр өчен әзер аңлатып китәбез. Бүгенге бәйгедә, манзараның бүгенге бәйгесендә Әгерҗе районы хакимияте, аның җитәкчеләре белән берлектә үзләренең көрәшчеләренә юл ачарга булганнар. Аларның көрәшчеләрен шушындый мәртәбәле көрәш киләмдә катнаштырырга булганнар. Бәлки мактап торган алым. Бәлки әйтәм, әлеге алымны бу ел күреп, киләсе елларга башка районнарда кушылып китәр. Бәлки кирәктер дә, безнең чөнки дөресен әйтергә кирәк, көрәшебез үсә дип сөйләсәк тә, арада йокыга талган районнар җитәрлек әле. Янәшә генә урнашкан Югары районы мәсәлән, көрәш һәрбер районда да алга киткән дип әйтеп булмый. Һәм менә әгерҗеләр үзләре дә яшерми, бездә күпмедер вакытта көрәш тукталып торды, ниндидер үсеш кичермәдек дип әйтәләр. Һәм менә шушы бәйгедән соң бәлки бездә вазгыять яхшы якка үзгәрер диләр. Һәм аларның менә башлангычы да, максатлары да менә шуны күздә тота. Көрәшчеләр белән таныштырдык. Спорт остасына кандидат дигәч, инде ул бүген генә келәмгә чыккан дигән көрәшче түгел. Димәк, ул яшьләр арасында ниндидер уңышларга ирешкән көрәшче. Аның өчен Татарстан чемпионатында уңышларга ирешергә кирәк. Аның өчен Россия күләм ярышларда уңышларга ирешергә кирәк. Һәм әлеге титул безнең Даниф Галиуллин исәбендә бар. Ул безнең әйткәнемчә кызыл сүзе белән бил алыша. Менә бу калган көрәшчеләрдә 1-2 дип язылганнары алар нәрсә? Алар безнең спорт разрядлары. Алар шулай ук көрәштә көрәшченең айрым турнирларда җиңүләренә карап бирелә торган разряд безнең. Әлегә биргән бер нәтиҗәләр күренми. Һәм якташлар көрәшкәндә шунысы кызык бит, алар бер-берсен бик яхшы беләләр. Аларның инде район сабан туйларында, авыл сабан туйларында бер тәкәшен бир алышканнары да булырга мөмкин. Ләгә исә башланган. Иң мөһиме, келәмгә чыгыр алдыннан сөйләшенеп куелмасын инде. Шул ягы. Электричкада тырыктырып килгәндә егет. Әйдә, син мине бүген тотып инде. Башка юл, мен сені тотып атырмын. Сабан туйда күз күрер дип еме? Бүрешер. Андай хәлләр юк. Юк, бездә юк, бездә татарда юк. Булганы да булмады, юк. Иртәгә өчен шайтан кайгырып диләр бездә. Бүген утарга кирәк. Белебез. 2 балл бирелә безнең яшьләр көрәшчегә. Менә шушындай әйберләр турында сөйләргә кирәк икән. Бераз гына көрәшчеләр сылкып китсен өчен. Алым бәйләнми. Зур гәүдәләрне битәләр. Кылыч җыеп тотып та алырга кирәк, кочаклап та алырга кирәк. Алым бәйләнми. Миңа калса безгә Вакыт туктатып торабыз. Бездә Врач татар дөньясында менә бөтен булган татар көрәшчеләренең билгеле бер энциклопедиясын, электрон энциклопедиясын булдырырга кирәктер. Бераз гына иңгән алды безнең. Син бит инде авылда үскән егет, әбер шулай бит, теге әзрәк хуҗалыкны рәтен беләсең. Әгәр дә әтәшеңнең кәефе китсә, тавыклар янына күрше әтәше ияләнә бит инде, шулай бит. Менә бу Әгерҗедә генә түгел, башка районда да әзрәк көрәшчеләрен сүлпәнлек күрсәтә башласа, синең район сабан туенда тәкәне күрше төбәкләрдән алып китә башлыйлар. Әгерҗегә Ижау якын, аннан килеп көрәшчеләр батыр кала башлар. Һәм батыр калдылар да инде. Һәм менә шулай итеп, район җитәкчеләренең көрәшне үстерергә алынулары бик мәртәбәле бер. Димәк, тәкә исеме, батыр исеме дә үзебездә кала дигән уй бардыр аларның, максат бардыр шундый. Бая сөйли башлагач бүлендек, теге элекеге көрәш белән чагыштырулар китте бит инде элек.
Элек сабан туйга төшалмаган әбиләр дә менә капка төбендә сабан туйдан кайтып килүчене күрсә, улым кем батыр калды дип сорыйлар иде, шулай бит. Хәзер нәрсә дип сорыйлар беләсеңме? Кем килде артистлардан дип. Шулаймы? Яки көрәштә җиңгән нәрсә бирелә. Көрәшчегә Ансы да сорарга мөмкиннәр. Ләкин күп очракта кемнәр бар җырчылардан диләр. Менә көрәшкә генә шундый безгә элеккеге дәрәҗәне кайтарырга кирәк. Кем батыр калды дип. Ул бит авыл сабан туйы гына булса да анда батыр калу зур дәрәҗә. алын бәйләми. Анык сабан туйының да ахаңы хите фараз гына үзгәрә иде. Сабан туйының битен үтеп, максаты дуслар, туганнар белән күптән күрешмәгән кешеләр белән күрешү, сөйләшү, аралашу, ял итү. Тал төбендә ана көнтә. Хәзер районда дөрестәндә артист карарлы кирә. Кем алып бара икән, кем җырлый икән. Инде келәмгә янып кайтсак, районда көрәшне үстерү өчен Туктаттык. җитәкченең кем булуы дөрестән дә кирәк әйбер. Әгәр дә җитәкченең карашы бар икән, Эшкән Алиса белән җиңү эреште яшьсезгеле Шәрәфиев Альмир. Альмир Шәрәфиев! Шәһәрләр аңгырны катыбыз. Дәнифкә уңышлар телибез. Зур рәхмәт Дәниф, киләчәктә. Дәниф монда үзе җиңгән кебек сөенде, әйбит. Менә сиңа менә спорт остасына кандидат оттырды. Димәк, монда ниндидер бер дәрәҗә, ниндидер бер титул гына эшләми. Әзерлек, бәхет елмаю, уңыш елмаю. Чираттагы көрәшчеләрне чакырыйк. Әйдә, чираттагы парабыз. Шулай әгәрҗе егетләре, мөхтәрәм кунаклар, алкыш арасында каршы алыгыз. Сәхнәбез турында Самат Хикмәтуллин. Һәм аның көндәше Илнур Хәбибуллин. Егетләр, келәм рәхим итегез. Sizden matur kıraş kıtağız. Birbirinizi yüzletmeyecek, birbirinizle ziyan salmayacak, birbirinizle hürmetle. Matur kıraş kırsadınız bizge. İkinizge de oğuşlar kırap alamız deyip, bu artık birinizge gene yılmayacak. Şunusunu istat tutağız. Көрәшчеләр белән таныштырабыз. Кызыл сөлге белән Самат Хикмәтуллин, икенче разрядлы спортчы. Аның көндәше Илнур Хәбибуллин, яшел сөлге белән беренче разрядлы спортчы. Sürgülerini dürüst tutmalı. Bunlar әле алда чыгыш ясаган парга караганда biraz гына авырлык яга буенча кимрәк дип беләм, күрәм. Җиңелрәк егетләр. Бәлкем монда нәтиҗәләр тизрәк тә була. Авырлык никадәр артыграк булган саен көрәш никадәр озаграк бара дидем бит, әйме? Шуңа күрә менә инде теге 150-дән югарырак, 130-дан югарыракларны бүген чакырмадык дисек. Тизрәк булсын, тизрәк бетерегез, тизрәк тәмамлагыз дигән сүзләрне ишетмәс өчен безнең уңыш тайминг та бар. Вакыт бүлеп бирелгән. Менә бая бүлендек җитәкченең кем булуына бәйле рәвештә көрәшнең үсеше дә шуннан тора диде әйбит. Узган манзарада игътибар итсәң, лаешны бетереп мактаган идек, шулай бит анда район башлыгы булып Теләчедән Илдус Зарипов эшли башлагач үзе белән остазлар алып китте, матур итеп көрәшне үстерә башлады. Әгәрҗәгә дә шундый берәр остаз кирәк дигән сүз ычкындырган идек без әйбит. Шундый җитәкче кирәк дип. Һәм ничек әйтергә кирәк, менә бар икән бит, көрәшкә игътибар бар икән. Килгән бит андый җитәкче. Менә димәк, әгәрҗәдә ниндидер бер яңа сулыш. Бәлки синең сүзләрең амин турысына туры килгәндер. Бәлки шулай да булгандыр. Бәлки сиңа ешрак мондый сүзләрне сөйләргә кирәктер. Менә шундый нәтиҗәләр булсын өчен. Азрак җүнле сүзләр дә сөйләсен дип әйтәсең, әйбит. Әйе. Үзгәреш кертерлек фикерләр җиткерсәк, бәлки кабул булыр. Бәлки безнең калган
республикабыздың қалған районлары да. Лайыш демектен инанın bağlar arasında birinci Tatarstan şampiyonları, Россия şampiyonları barlıkta kele başladı. Bir bal yarışta kıraşıga. 30-40 Tam vakit belirliyiz. İsteme bir bal birle yarışta kıraşıga. İsep 2 yönü. 30-40 yıllık tarihi bulgan mene bağlar kıraşı Respublika Kulen Beygisinde indi bir tapkırda şampiyonu bulmagan Laiş rayonunun hem şampiyonları peyda bula başladı. Bu işlev neticesi. Birsin Huday bizden Əgirçidə də şulay uçuş olur. Abid mene şu yarışlarını uyuşturuşu Aydar Şeymerdanov zamanında özü de bağlar arasında Respublika Kulen Beygisinde jеңibi olan kıraşçı. Özünün de dertten koyak uyarga bilmegenden manzara kilemine шығып Илшат Идиятовны тегінде мұндаты ойнағаны болды. Мына шындай күрәшчілер, күрәшке тибары болған кішілер, дәрті болған кішілер болғанда күрәшіміз өсер. Бұнда енді жетекшінің, район жетекшісінің спорт қағына қарата болған мәхәбәті әштарға тиіш түгіл. Түгіл, әйгі. Әлбәттә милләт турында қайбыртуда болырға тиіш. Çünkü o bizning milli beygimiz hem ул бәйге ұмытылса, ул бәйге бітсе, ул бәйге юққа шықса, милләттің бір қипылшы... Bir bal birle yarışta kıraşıga. Біздің район башлықтары тыңласа сөгіп тұралардар енді ит біле сүтіні қайын табиқтағы сізге күрәш дейді. Көкей бәйесі арттығында күрәш турында сөйлесіп отырасың. Біздің сөгерлер. Рахатты көкірі өгеді. Тек халық турында да, милләт турында да ұмытырмай жарады. Былтыр мен ихтибар белән көрәшкәннәрнең бил алышканнарын карап, кайда ничек бал бирелә, кайда ничек хәрәкәт итәргә кирәк, ничек күтәрергә, ничек салырга, бу килеп төшкән саналдымы, юк микәнлекләрен җентекләп карап утырайым. Өйрәндеңме? Bir yıl içinde malay anlatılıp bitken. Görürsün aytыңда кайтып жеткенше ұмыттың бит сен. Yok, bir iki gün önce хыялланып йөрдем мин. Мендәр атып үйдә. Мендәр отмасам да күрәшчеләр турында бераз гына укып, кызыксынып, карап, материаллар туплап утырдым bir iki gün. Аннан соң инде башка мәшәкатьләр өстенлек алды. Мендәр дигәннән дөрестөрме, юктырмы? Раил үзе үпкәле күрмәсен. Раил Нургалиевны өйдә кичкенә вакытында мендәр атып уйнаган диләр. Ястыклар менә ястык җиткерә алмаган инде әнисе. Ярыла да китә ди юл атуга. Дөрестөрме, кеше сөйләгәнәдерме? Менә шулай итеп легендар көрәшчегә әйләнгән көрәшчеләребез бар. Ястык дигәнең безнең авылда, бүлмәдә минем әбинең ястыгы әле дә исә. 2 метр ва 2 метр. Vakit çıktı. İsteme bir bal birle yarışta kıraşıga. Hem 4'ke 0 ise ölen jik verişti. İlnur Habibulli. İlnur Habibulli. Aydan ne bilirsiniz? Әкіршіден. Зур рахмет. Саматқа оңыштар тілеп қалайық. Илнұрға да оңыштар тілеп қалайық. Илнұрның әлі шығасы бар. Әбіз шираттағы парны күтәбіз жамағат. İkisi de қатты странно әкіршіден. İkisi de ikinci razrядlı sportçular. Birincisi sahlamız turunda Dinar Hasanov. Amanın kırdaşı İlvir Himazov. Nigadır yigitlerge alkışlar düzeltilmeyi, işitilmeyi. Тамашачыларыбыз да, спортчыларыбызны хөрмәтләп, аларны алкышларга төреп утырсалар, бәйрәмебез дә күпкә күркәмрәк барыр. Көрәшчеләр белән таныштырабыз. Кызыл сөлге белән бил алыша Динар Хасанов, Әгерҗедән 2нче разрядлы спортчы. Аның көндәше Илвир Гыймазов, шулай ук 2нче разрядлы спортчы Әгерҗедән. Куллар кысылды. Билбаулар кулда. Сөлгеләр кулдадыр сырагы.
Чисто жеңгөрішті яшысығы білән Эльвира Гимаза. Эльвир Гимаза. Менә шулай алкышласак, әйбәт булыр иде. Зур рәхмәт. Сіз әгерде дейсіз, әгерде краш. Шулайрақ дейсіз. Динарға зур уңышлардан қалабыз. Динар зур рәхмәт. Эльвира Алисина алла берсәк күрәбез. Сен ғана рәхмәт. Бүгінгі бәйгебіздің, бүгінгі манзара шарасының ең қысқа раунды болды десек те болады мұны. Әліге рекордсмен егіттәріміз. Кеттік алға таба жамағат. Шылай әгірші егіттері. Біргілеп қоллар шабып, алқыштарға тіріп аларны кілемге шақырамыз. Сахнабыз түрінде спорт ұстасы Тимур Каримов. Аманın kırdaşı, ikinci razriyatlı sportçu Elvir Kayırov. Мына алда сізліге қадар шығыш жасаған егеттер кібік шистаға мотор үттіріп бірәріңіз солса да болады. Қызыл сүлгі білән Белалышта Тимур Каримов, спорт ұстасы әгіржеден. Аның күндәші Эльвир Кайыров, бұлай әгіржеден екінші разрядлы спортшы. Титуллар айырыла, ауырлық айырыла. Дон Кихот білән Санчо Пансы кібік бұлар шын ағасында. Ләкин бары бір ақыр шекті кілем көрсетен нәрсе екен. Кімнің әдірлігін, кімнің әдір болып шығуын, күндәшіні бәйелеуін. Көңіл негәдір мені ұшмай сүйзе дұрыс сүйзе дұрмай өптір ма? Негәдір ешіл сүлгі. Сен алып салғашқын әйткен. Чисто жеңгөрішті Эльвир Тимур Каримов. Тимур Каримов. Зур рахмат. Эльвирға оңыштар тілек. Қара, олар бірсіндер бірсі қысқатыта башладылар бекер. Тағын бір парамыз қалды. Әгіржі егіттері. Әйдәңіз бір ғарап аларында кілемді көрек. Сахнамыз түрінде екінші разрядlı спортшы Эльфир Шарафетдинов. Алқыштарға көмек, алқыштарға көрмәді достар. Әйдәңіз, қалындырмады. Әминаны күндәші спорт ұстасына кандидат Әминов Дениз. Көрәшчілер білән таныстырабыз. Қызыл сүлгі білән Белалышта Эльфир Шарафетдинов, екінші разрядлы спортшы. Аның күндәші Денис Аминов, спорт ұстасына кандидат, ikisi de әгіржеден. Тағы да қысқарақ болмас мекен бұл елі? Күрәшіні қарап тұрады. Девам болады. Бір бал ерсі күрәшіге. Шүт кәрі кетіріп өтірме. Езгені қал. Тағын бір бал ерсі күрәшіге. Баллап матұрғына барырсыз да. Шұғылсын сілбен Эльфир әлемінен алда болған Шистаға матұры. Чисто жеңгөрішті ерсігі білән Денис Аминов.
Deniz Aminov. Шын көңілден құттықтаймыз Денисті. Лайка біздің әлігі лигада 5 күрәшчі қалды алғатаға. Ильфир Шарафетдинов, шылай зор оңашан тартпалабыз. Әгіржі лигасы, күміш лига болып шығайны бұл. Бірінші ағымы бітті. Көмеш лиганың бірінші бәйгелері тәмамланды. Сәхнеге Рашид Вахапов фестивалінің гран-при иесі Ранис Ғаббасовны шақырабыз. Kanatları kayana hava armınarına Taşlar kayana havada emin tuğanlarıma Taşlar kayana havada emin can duslarıma Duslarım tuğanlarım Tuğanlarım duslarım Dünyama başaklarımda beni sezilir Kışlarday bulsun denen günlerimiz Dostuğanlar bilen üzün rahmetli günlerimiz Dostuğanlar bilen üzün rahmetli günlerimiz Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım Dünyada başaklarımdan biri sizini unutmam Dünyada başaklarımdan biri sizini unutmam Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım Dünyada başaklarımdan biri sizini unutmam Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım Dünyada başaklarımdan biri sizini unutmam Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım Dünyada başaklarımdan biri sizini unutmam Dünyada başaklarımdan biri sizini unutmam Dostlarım, Рамиз Ғаббасов. Hürmetli konaklar, muhterem tomoshachilar, beygimizni olg'a taба davom etamiz. Bizning eng birinchi chiqib kurashuvchi 4 yigitimiz 30 kilogramga qadarli og'irlikda kurashgan 4 yigitimiz orasida endi hozir final beygisi. 3-o'ringa 3-o'rin uchun bil olishamiz. Demek bizden 3-chi o'rin uchun kurash bo'lsa, 2 kurashchiga 3-chi o'rin deb aytiladi. Demak bizning final Yaxshi. Yaxshi.
Demek birinci hem ikinci uğranışın beygine başladığından Kilemge güreşçilerimizin şakırı. Layış yigiti Askar Safi. Havanın kındaşı Aktanış yigiti Gadil Enver. Yakın arada olabilirse, en mühimi yigitler bir-birinizde imretmişe, bir-birinizde kıyasıtmışa, tügal dürüst motor kuraş ko'rsatsangiz, biz sizga bek rahmatli bo'lamiz. Ayda tanıştırıp o'tib. Endi kurashchilar bilan tanishtiramiz. Qizil Sulga bilan Belaruslarning Askar Safi loyish yoqlaridan. Onun kundashi Oqtanishdan Gadil Anvarov. Bizga kurashchilarimiz turida bir ko'proq ma'lumot berilgan qo'shnilar aytib, shunusini ayta olamiz. Ikki yigitimiz de uylanmagan. Temlaşlar gayratalar. Haliga yuqori o'quv yurtlarida bilim olmaganlar. Onlarning hali borasida kelajagi bor. Balki xuddi turmaslar endi hozirgi zamon texnologiyalarining ortuvi bilan aytib, onlayn maktablar borliqqa keluvi bilan kelajakda ular o'sib yetganda bilim beru sistemasi ney darajaga kelib jetironishi belgisiz. Hozir bitilgan neyroshiltarlar ürete bütün kishini. Nechikina bo'lmasin, endi bular 12 yoshda o'zlarini durust yo'l saylaganlar. Durust. Eng muhimi salomatliklarini bitirib, neyroshiltarlar bo'ldi. Tabiblarni chaqirib imkoniyati. Tabiblar degandan uzgan yo'lsina siptirib ishita turgan balon bo'lak etib qaytarganlari ya bir qachon elda olmaydi. Siptir aldimi Siptirdan begaybat. Yurtlar oldindan agarda bil sızlasa, birer buğunlar sızlasa, qo'llarda, oyoqlarda shuni siptirasinglar. Birozgina sabr etasiz, u bir qota üşütib ola boshlar. Undan so'ng yurgan ostidan kirib yotgach, yondira boshlaydi, jilta boshlaydi. Begaybat narsa bo'lib chiqdi. Uyda ortiq ko'p so'z so'zlay boshlagan kishilarning og'zini septirib beraymi yani. Yaqinda yigitlarimizga meditsin yordam ko'rsatildi. Shunamiz maqsadda bitta yigitlar xatolar, yolg'izlar aşa kishi tajribajiya, kurashda endi imgana tajribajiya. Jarohatlar olib Nindigina sport türü olmasın, kurash bilan belgilarında azga travma olmayışa olmaydalar. Bizga yigitlarimizning trenerlari bilan nafaslar kuch berib turadilar, yaratib turadilar. Hamma shular bilan kurashda trenerlar har vaqt to'g'ri kerak. Trener turmushda teglangan ekibik başarılı etmek. Hem bu trenerlar özleri de kaçandır şu yolu yutken şahıslar. Emindalar şu mağlubatını, şu yardımdan nişik kırılga kerakligen bileler. Ah, bir bal versek buladar mı? Bir bal versek kurashchiga. Ana her vakit şu manzaraga kelem, kurash boshida bir narsa davomlamayman, kurash oxirida kirib olmay boshida qaytib ketimda tag'in bir yil vaqt olib qo'ygan. Lekin qiziq, qabatlar ishing yo'nalishing kurash bilan, sport bilan birga bo'lmagach, shulay bo'larga tegishlidir endi. Tak. Ma'qul taqdirda. Demek boshqa bir selektor bo'ldi. Nasıl ikincisi? Kurash qoidalari bu. Sistema bir bor belgilanishda kurashchiga. Ular bir-birsine ikisi de tutturib atışlar motorisi. Degan bir xil tutturuv ikkinchi xil. Tutturuv ikkinchi xil. Bizning tatar kurashida alay jengilgina matib tutib aytuvchilar bek siragindalar. Ne ko'rib turamiz? Bizning Askarning treneri. Askarning treneri
Endi qavatlab aytamiz, Dinar Karimulning o'zi Tilashi yoqlaridan hozirgi vaqtda loyishda ishlaydi. Ya'ni chempionlar tarbiyali. O'zigina chempion ismlariga yo'llab bermagan, chempionlarga tarbiyali. Ham trenerning darajasi, trenerning ne kadar derecede yaxshi ekanligi de şundan belgilanadi. U o'z tajribasini o'zining shogirdlariga to'g'risini topshiradi deyish. Bizning Qadirning trenerida aytganimizcha, Tisint Firani var. Zamanında 90-cı yıllar aralığında 2000-ci yıllarda Respublikada ot oynatkan kuraşçı 70-75 kilogram ağırlıklarla Tatarstan çempionu olan kuraşçı, Rossiya çempionu olan kuraşçı. Bizning yigitlarimiz trenerlarning so'zlariga e'tibor beradimi? Bir bal beraysiz kurashchiga. Әтисе тренер dedi, bu kurashchi, o'zi tanilgan kurashchining ulu da kurashsa, әтиден de baxtli kishi yo'qdir endi olmagan. Hali jinglar da yo'llasa, shunday. 2 bal yaxshi kurashchiga. Albatta, endi har bir әти kishiga o'zining ulu bo'lganda, әтисінің кәсібін, әтисінің hünerin devam edip hem neticeli devam etken bağlarını kurgusu eti için zor suyunuş. Yani kişi ile kızlarının şöyle yaptım, şöyle bir tek bu onlar almışından vakitte ikinci türlü de bulurlar mümkün değil. Nişeme bu 3-4 bu sport bilen beyle varsa nesil. Ondan sonra sporttan da tümle ikinci yürüyüşe kirip şöyle kayıplarga da yaramaydı. O balanın tek sayılalı. Bu sayılalı karşı kişiler nedir bir hünerini takırga tağıp dürüst bildirir. Daha bir kızıklı görünüş. Tanılan kuraşçılar arasında kızlarına terbiyeleşi kuraşçılar da kız bildi. Allah hazret onları bulan kuraşçılardan akınlaşıp karıylar. Andiler da kız bildi. Bugün bir alışkan bu sağallan, şimdiki rüyetilerin birisi. Onun böylesinde bir terbiyelenen. Ballar ayırması jidegen nur yer. Tutatı kırıştı. Arbitrlar. Nerede yerler? Bizim yolunda ekranlarda kuzatıyoruz. Bir bal kızısı kırışıga. İse birge bir. Gitti rahat zaman eğlendireler de karıyorlar yine. Ellik nişi ötkürüldü iken bu belki. Nişi mine dürüstlükle, mındaylı trenerlarının, dürüstlük arbitrlarının utkun kuzları kubrak yardım etkenlerinde değil mi? Yaşarım vatanın toğul, üstövgen işe gerek kat edip soğuda da tırayı sayıqlıqlaydı. Yani biz 2 bal yerse kırışıga. Aldı üstövgen getirip soğusa birden işraflarda var idi. İse birge jidi. Ayıktım bitti gitti. İse birge jidi. Ezine kaldı, onu beğenmek. Vakit. Şulaytırıp bağlılar ise öpürgeciydi. Jingu erişti, Aftanış'tan Radil Anvara. Adını kutlayıp, askerge olmuşlar tırayıp. Ulayı kutlayıp, askerine de bir motor başlık ko'rsatdi. Asker bir şılma, ko'ngilingni kayfingni tushirma. Eng muhimi mana shu yengillikdan saboq olib, azirlikni tog'da orttirsa, ustozning kengashlarini quloq solsa, ikkinchi belgilarda bu naq mana shu kundashimdan kundasha olamiz. Her bir jingilu, tabii bu tecrübe. Jingilularsiz, abunlularsiz, sürtünülersiz belirli bir neticeye erişim olmaydı. Naq mana shu abunib, sürtünüp güneriz tecrübe toplayız. Haminde elini tecrübeni gelecekte özümüzün, işimizde, özümüzün yönelişimizde kullanırız. Yalgışmasam, benim köpten tugulguna internet şirketlerinde bugünkü günde büyük
şahıslarının nindiş kusur uğuşlarga erişişlerini qarab oturdum. Onların her birisi yüzlegen, mingerlegen aboneler, sökümler aşağı o'tganlar. Shuni ko'ramiz, da yigitlar bizga o'xshatdik. Oyzila kutib turasiz. Bu sizlarga 100% kelishamiz, Avri. Shundan hurmatli qonaqlar, endi 30 kilogramga qadar og'irlikdagi yosh botirlarimiz oshiqlarni ham hozir endi ularni bo'laklav ulushini qo'shamiz. Ularni bo'laklav uchun sahnaga ig'anashimiz sport blogeri Marat Karimullo Sattarovni chaqiramiz. Üçüncü o'rin Hayruddinov Damir, Qozon. Damir, sahnaga rahmat. Hayruddinov Damir, üçüncü o'rin Qozon. Shunday yo'q, uchinchi o'rin Minig'aliyev Rifat, Oznaqay. Endi güzelliklar shifokorlarimizga kuchli ularga olqishlar bilan ketdik. Qutlaymiz seni Rifat. Albatta bu ishlar davomli bo'lsin. İkinci o'rin Safin Askar, Loyish. Birinchi o'rin Oqtanish yigiti G'adil Anvarov. Botir yigitimiz G'adil Anvarov. Shunday yigitlarimizni qutlaymiz. Albatta esdalikka foto suratga tushamiz. Mana bu yoshlarimizni tanib qolamiz. Alloh buyursa, kelajakda ular endi manzara premiyasining ko'p botirlari bo'ladilar. Bek rahmat. Biz shoramizni davom etamiz. Ham sizning qizilga Yolqin cover turkumini chaqiramiz. Hayırlı gün barınızga hürmetli tomoshachilar, sportsmenlar, sport sevuvchilar. Sizning qarshida bugun Yolqin cover turkumi, sizga baringizga da tanish bo'lgan jurlarni jurlab o'tamiz. Sizdan olqishlar, biz hazır desek de bo'lar. Qo'shilib jurlab, ko'ngil ochib, rohatlanib yo'l etamiz. Hem birinci jır su boyunda uçakana. Köptüm kalgan tünge aval, yo'qlayavul sungan o'tib. Aytdim sina yıllar uzg'ash, hatır uyni karli yo'qib. Su boyunda uçak yonda, kun qavizgan uçaklar. Düşsem agar su boyunda, xabarmın bu olacakta. Su boyunda uçak yonda, kun qavizgan uçaklar. Düşsem agar su boyunda, xabarmın bu olacakta. Sulap yıklayalım, yürektinge uğramına. Tanış sokma tanış diye, mutsuzdan ilk duramına. Birge, baba su boyunda, uçak yanında, sürmezlikle konuşacaklar. Uğramında, duramına, kabarmın tutmalacaklar.
ümitli Yalan derdi uğramında Oyna bizgen balam bitti Su boyunda uşak yanına Gün havuzdan uşakına Düşsem eğer su boyuna Kabarmın kumbala şahına Siz de oydu böyle Su boyunda uşak yanına Gün havuzdan uşakına Düşsem eğer su boyuna Kabarmın kumbala şahına Su boyunda uşak yanına Gün havuzdan uşakına Düşsem eğer su boyuna Kabarmın kumbala şahına Düşsem eğer su boyuna Kabarmın kumbala şahına Әнді келесі бір барыңызға таныш болған Байтам әлі әлдірмішке. Әйдеңіз біргелеп кеттік.
Ялкын кавер бенді. Рахмат барыңызға. Әлі бітмеді ме? Karate Federatsiyasi Prezidenti İskender İskenderұлы Шагинni chaqiramiz. Искандер Искандерович, ждем вас на сцене. Всем добрый день. Мы очень рады, что у нас есть такая возможность на таком замечательном мероприятии показать свой вид спорта карате. За это отдельная благодарность Айдару Парафатовичу, потому что когда он нам предложил, мы сразу же согласились. Вот. Впереди вас ждут поединки, 2 боя, поединок в категории среди мужчин до 67 килограмм и категории женщин до 68 килограмм. Каждый поединок будет проходить 3 минуты чистого времени. Значит, контакт в голову ограниченный, в туловище контакт полный. С дальнейшими нюансами правил вас познакомит наш судья всероссийской категории Руслан Артемьев. Также он будет вести, комментировать данные поединки, что вам было более понятно и ясно, что у нас будет происходить. Поэтому ждем 2 ярких боя от наших спортсменов
И будем благодарны, если вы их поддержите. Большое вам спасибо, Станислав Искандерович. Добрый день, дорогие друзья, любители единоборств. Меня зовут Руслан, и я немного вам познакомлю с таким прекрасным видом спорта, как и карате в том числе. В карате существует 3 уровня оценки. То есть первый уровень — это оценка юка, оценка 1 балла. Она присуждается, как правило, когда спортсмены попадают атакой рукой либо в голову, либо в туловище. Второй уровень оценки — это вазари, это 2 балла. В вазаре присуждается в том числе, когда спортсмены попадают ногой ударом в туловище. Либо живот, либо спина и так далее. И также максимальная оценка, которая существует, это 3 балла, это оценка япон. Она присуждается за удары ногами в уровень головы различные, и также бросок вместе с добиванием, когда спортсмен непосредственно лежит всем туловищем, лопатки касаются пола. Также существуют различные наказания и предупреждения. В карате существует 4 уровня предупреждения: за выход за линию и за чрезмерный контакт. Как вы знаете, они выглядят как чуй, то есть это первые 3 предупреждения. Хансоку чуй — это последнее китайское предупреждение, непосредственно то, что вы понимаете, то, что потом еще одно, так сказать, предупреждение уже становится наказанием. И чуй, Хансоку чуй — это уже все самое последнее наказание, которое имеется, спортсмен дисквалифицируется с данного поля. Вот. Хотелось бы вам представить нашу судейскую бригаду, которая будет работать на данном поединке. Рефери данного поединка Зарипов Альберт, судья всероссийской категории. Судья номер 1 Паракин Олег, также судья всероссийской категории. Уткин Дамир, судья 1 категории. Также судья 1 категории Звягинцева Ольга. И Алабушева Виктория, судья 2 категории. Балашатны еске түшіріп, Джеки Чан фильмдарын, Брюс Ли фильмдарын қарабыз кәннен соң бізге бұл қызық боларға тиеш. Кунг-фу панда турында бұлай ғана сөйлеп отырмаған бар екен. Көңіл сезген бала. Пока у нас идет небольшое подключение к основному телевизору, для того, чтобы вы могли видеть время, баллы и предупреждения и наказаний наших спортсменов, я еще раз напомню слова Искандера Искандеровича, который сказал: у вас сегодня предстоит увидеть 2 поединка. Первый поединок между спортсменами мужчинами категории до 67 килограмм, и второй бой — это женщины до 68 килограмм. Чуть-чуть с основными регалиями, то, что занимали спортсмены, которые имеют категории и звания, я с вами познакомлю чуть-чуть попозже, когда мы с вами уже начнем их приглашать непосредственно на сцену. Біздің камералардан түсірілген видео контентны зор экранға шығару мүмкіндігі бар ма екен? Шушы müracaat bilan bizga bizning hukmdorlar kollegiyasi kelib so'radi. Agarda mumkinlik bo'lsa, zo'r ekranda ko'rsatsak, bizga da qiziq bo'lar edi, tomoshachilarga da qiziq bo'lar edi. Qarab o'tirar edik. Итак, дорогие друзья, мы с вами готовы. Первый поединок. Спортсмен с красным поясом, мастер спорта России по карате, член сборной России карате и Татарстана, победитель Кубка России 2022 года, бронзовый призер первенства России 2020 года, серебряный призер чемпионата России 2023 года, бронзовый призер престижного международного турнира Москва Вселенная карате 2023 Савин Илья! Спортсмен с синим поясом, мастер спорта России по карате, чемпион России среди мужчин в категории до 67 килограмм 2021 года. Даниил стал первым спортсменом из Татарстана, кто
смог стать чемпионом России на взрослом уровне. Член сборной команды России и Татарстана, серебряный призер чемпионата России 2023 года, спортсмен с синим поясом Данилов Даниил! Данила! Махаш башлана, махаш. Так. Судьи у нас приветствуют спортсменов, спортсмены также приветствуют в ответ судей. Садятся на свое место. Наши судьи, и начинается сам поединок. Рефери приглашает на центр татами. Спортсмены приветствуют друг друга и матч начался. Пошли первые секунды поединка. Спортсмены сразу же начинают друг друга прессинговать. Данил попытался сделать удар в переднюю руку. Отличная встреча от Даниила. И тут же Савин Илья также зарабатывает 2 флажка от судей. Сейчас вынесем оценку, я вам немного объясню. 3 балла зарабатывает у нас Савин Илья за Урмаваши. Также получает Сеншу непосредственно за первую безальтернативную технику. Для того, чтобы спортсмены получили балл, необходимо минимум 2 флажка от судей. То есть, если у нас всего 1 флажок, балл не присуждается. Тем временем у нас Даниил зарабатывает ударом рукой в голову 1 балл. Счет становится 3-1. Тут же быстрая атака Даниила, но Илья, опытный спортсмен, все это чувствует. Из клинча на выходе делает еще 1 удар. Отлично Даниил. Спортсмен с синим поясом, и счет становится 3-2. Остается у нас буквально 2 минуты 30 секунд до конца поединка. Попытка сделать бросок на контратаке у нас Савин Ильи, но Даниил это предчувствовал и сделал бросок в ответ. Остановка поединка, флажков нет. Продолжение. Размен ударами. Всего 1 флажок загорелся в сторону спортсмена с красным поясом. Отлично, просто Данила ловит на провале на Савина Илью, который попытался сделать удар ногой в голову, заработать 3 балла, но вывел Данил все-таки из баланса своего соперника, сделал бросок с добиванием и также зарабатывает 3 балла. И снова не перестает доминировать у нас Даниил, несмотря на то, что он уже ведет в счете 5-3. Все равно пытается работать первым номером. Работа на провале. 1 флажок синим, 1 красный. И тут же 2 флажка, 3 флажка загорается в сторону Савина Ильи за удар рукой в голову. Счет становится 4-5 в пользу Данила. Не стоит забывать, что у Ильи у нас еще есть такая вещь, как сеншу. Это преимущество первой безальтернативной техники. Что она дает в случае, если счет у нас становится 5-5, 6-6, 7-7, баллы равные, но один из спортсменов у нас имеет преимущество сеншу, он побеждает. Вот. Но также отличная попытка. Хорошая, попытался выйти Данил у нас с броска, но Илья среагировал, зарабатывает 3 балла. Вот. Но одна такая не очень приятная, наверное, для спортсменов вещь, то что сеншу, безальтернативную технику, можно потерять на последних 15 секундах за выход за линию, либо за пассивность. Вот. Снова идет размен ударами. Отличный выход у нас от Ильи, передней ногой в спину, зарабатывает 2 балла в азаре, 2 судей реагировали у нас. Счет становится 9-5. Досрочная победа в данном поединке и вообще, в принципе, в карате. И снова, пока я вам объясняю немного правила, у нас Даниил ловит на встрече Илью и зарабатывает еще 1 балл. Так вот, для того, чтобы спортсмен досрочно смог победить в поединке, необходимо разрыв по очкам в 8 баллов. То есть, либо это 8-0, 9-1, здесь сами вы прекрасно можете это понимать. 2 флажка в сторону красного спортсмена от судьи номер 3. Рефери присутствует.
Остается 48 секунд до конца поединка. 10-6. У нас счет на данный момент. Побеждает Савин Илья, спортсмен с красным поясом. Снова размен ударов. Но здесь первым оказался Илья. Двое судей. 1-3 снова загорает у нас балл. 11 баллов уже в данном поединке у нас набрал Илья. Попытался отработать первым номером удара. Здесь же Даниил попытался тоже встретить ногой, но дистанция была слишком близка. Удар ногой прошел мимо. Попытка обоих спортсменов заработать 3 балла. Останавливает рефери поединок для того, чтобы спортсмены могли встать. «23 секунды до конца поединка». Напоминаю, когда остается 15 секунд, начинается время, когда уже спортсмены за любой выход за площадку, за попытку затянуть время уже получают максимальное предупреждение, самое последнее, и также могут потерять безальтернативный балл. Итак, 10 секунд до конца поединка, 12-6. Счет у нас. Попытка провести. Даниил понимает то, что не достает по дистанции, поэтому смысла никакого нет. Заходить дальше. Проще отпустить соперника. Время заканчивается. Здесь зарабатывает, точнее не зарабатывает балл на данный момент, потому что время закончилось. Немного, да, время вышло. Балл аннулируется, и поэтому, но несмотря ни на что, счет у нас в поединке 12-6 в пользу спортсмена с красным поясом Савином Ильей. Рефери собирает своих судей для того, чтобы все могли сделать друг другу поклон. Поблагодарить за этот поединок и друг друга, и спортсменов, и вас, конечно же, зрителей, которые смотрели данный бой. Татар Шайкашли ничего не понял, но было интересно. Hayır, biz devam etamiz. Hayda güzel kuşlar sınalgan şuşa meydanına bir neçə mezgilga güzel zatlarımızga Tataristan Respublikasının Sport Aerobikası Federatsiyası vakilleri, yaş sportçularımızga tapşırıq. Sizni sahnəyə çağırırıq. Tataristan Respublikasının Sport Aerobikası Federatsiyası vakilleri. Представители спортивной федерации спортивной аэробики Республики Татарстан. Приглашаем вас на сцену. Менә бит татарча әйткәч аңламыйлар икән. Русча әйткәч тыңламадылар. Рәхмәт. Алкышлыйбыз.
feet, you got me, no. Anytime I see you, let me know. But the plan and features, let me go. I'm on my knees when I'm begging, cause I don't wanna lose you. Yeah, yeah. I'm begging, begging you. Put your love hand now, baby. I'm begging, begging you. Put your love hand now. Check these, check context, check this, that's all. Listen like a piece of proper. Most of my keys, squeeze the ball. All the trouble, when you see the teeth, like the world is broken man, that I don't know. When he was there, the man can't see my soul. I'm chasing away the water, white basement. When we got this, that's what shit. You can do it, you're not like you do it. Yeah, I'm begging, begging you. Татарстан Республикасының спорт аэробикасы федерациясы кызлары. Hürmetli тамашачылар, 15 минутлык тәнәфес игълан итәбез.